Мәдинә Маликова. Фидая. 22-нче бүлек. Фидая белән Давыт кармашка һәр кайсы үз машиналары белән бардылар. Шундыктан юлда аны-моны сөйләшеп булмады. Хастаханәгә барып керү белән сүз Газимов белән Гаяров арасында куерып китте. Нурханова артык кебек тоелды. Фидая моңа игътибар итмәскә тырышты. Чөнки бу икәүнең серләре килешү яхшы фал иде. Хастаханә азык-төлеккә дисеңме, башка кирәк-яраккамы күп мохтаҗлык кичерә. Хуҗалык җитәкчеләренең ярдәме бик кирәк иде. Әйдәгез, палаталарны карап чыгыгыз, диде Билал. Бәлки үзегезгә дә кирип ятарга туры килер. Кая киләсегезне алдан белеп торырсыз. Давыт гадәттәгечә күзләрен кысып, серле генә көлемсерәп куйды. Хуҗалык җитәкчеләре районга да барып җитәр анысы, диде Фидая аның сүзсез кинаясын аңлаткандай итеп. Машина үз кулларында. Тик менә сезнең кебек хирургны гына каян табарлар икән? Ишеткән бар, диде Давыт җитдиләнеп. Багана башыннан егылып имгәнгән монтерның өзелгән аягын урынына тегеп куйгансыз дип сөйләгәннәр иде. Халыкның монда ашкынуы юкка гына түгел. Иңнәренә халатлар салдылар да эшкә керделәр. Түрдәге зур залның диварына ясалган сүрәтне күргәч, Давыт бераз туктап карап торды. Ошатты. Агачның җанын тыеп ясаган, дип куйды. Шундыйның кичрәген үз иемә дә алып куяр идем. Куптарып кына алып булмый, диде Фидая. Палаталардагы искелек, тузганлык нык күзгә бәрелде. Ишекләр какшаган, почмакларда штукатурка купкан, тимер караватлар тутыккан, тынчу ис килә. Әмма кирүчеләрне күрүгә урыннарыннан кузгалышкан ак күлмәкле, ак ыштанлы ирләр бик канәгать күренделәр. Хәзер рәхәт, җылы бирделәр бит, диештеләр. Моннан берәр атна элегрәк килгән булсагыз, катлы-катлы юрган астыннан безнең кызарган борыннарны гына күрер идегез. Җылысы булгач, калганын Билал булдыра инде. Баш табип түр пишмакта тезен чәнчеп утырган Чандыр карт янында тукталып алды. Хәлләр ничек соң, Халик абый? Рәтләнә кебек инде, дип аяк йөзендәге бәйләвешне чишеп, җәрәхәтен ачып күрсәтте абзый. Монда кергәндә йодрык сыярлык иде бит. Хәзер күгәрчен күкәй хәтле генә калды. Шитләре кызарып шешкән зур җәрәхәтне күргәч, Фидая ихтыярсыздан күзләрен йомды. Трофическая язва, дип аңлатты баш врач Давытка карап. Сугышта яралануның нәтиҗәсе. Әйе, курс дуасының истәлеге, дип җипләде карт. Әледән-әле ачылып тора. Бер шүлмәк балчык сыяр моңа диярсең. Төзәтүен төзәтәбез, чарасын табабыз, диде Билал караңгы коридорга чыккач. Ләкин ярты елдан яңадан ачыла. Тагын яткырып дәваларга туры килә. Янәшә ишек артында кинәт кенә гармун сыздырып җибәрделәр. Барысы да сискәнеп куйды. Көй бик дәртле иде, һәм шунысы белән мондый ямансу җирдә сәер тоелды. Җиһансылу апа шулай моңая безнең, дип көлеп куйды Билал. Сәлам биреп чыгабызмы? Һәм җавап та көтеп тормыйча, хатын-кызлар бүлмәсенең ишеген ачты. Түр тәрәзә буендагы караватта өлкән яшьтәге бер хатын башын хромкасының күрегенә терәп диярлек утырган иде. Кергәннәрне күрмәде. Әнисәне сыздыруында булды. Тыпыр-тыпыр биергә тимер идәннәр кирәк. Әйтерсең лә ул караватларда кайсы ятып, кайсы утырып торган хасталар арасында түгел, аулак өйдә утыра. Кызларны, егетләрне биетә. Бүлмә бусагасын беренче булып атлап кергән Фидая Давытка борылып. Җиһансылу апа баллы болынныкы бит, дип башлаган иде, киселеп калды. Егетнең карашы гармунчыга, дөресрәге, гармуннан аскарак карават кырыена аяклар буласы урынга төбәлгән. Анда бушлык.
Авылның шушындый кешесе, ике аяқсыз ялгыз карчыгы да барлыгын яңа рәискә әйтеп өлгермәгәннәр иде әле күрәсең. Әйе, беренче күргәндә шаккаттыра, хәтта имәндерә шул бу. Фидая үзе дә нәкъ шушылай өнсез калган иде. Җиһансылу апа, син монда безнең авыруларны вакытыннан алда сикертеп торгызып битмәкчеме әллә? Диде Билал. Аның тавышында үзенә бер якын итү, хәтта соклану чалымнары сизелде. Гармунның кызыл күреге авыр ыңгырашып җыелды. Күрми дә торам, кунаклар бар икән, диде апа. Исән саулармы сез? Кунакның иң олысын алып килдем мин бүген, диде Фидая. Үзәкнең яңа председателе бу, Җиһансылу апа. Исеме белән генә дәшәсеңме? Дауд Зиннатович дисеңме? Хәтереңә сеңдереп кал. Моннан ары ни кирәк булса, аннан гына сорарсың. Аннары әле дә аңын җыя алмый басып торган Гаяров кабырылды. Җиһансылу апа, фашистларны җиңгән батыр ул безнең. Икенче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены бар аның. Медальләре күп. Зенитче булган ул. Польша өчен сугышканда яраланган. Һәм берничә авыз сүз белән апаның язмышын аңлатып бирде. Ул сугышта чакта әтисе фронтта һәлак булган. Әнисе монда үлеп киткән. Йортта бер сеңлесе генә торып калган. Җиһансылу аяксыз гарип булып әйләнеп кайткач, шактый еллар икесе бергә яшәгәннәр. Тик менә узган елны сеңлесе дә вафат булган. Безнекеләр нишләп яталар анда, дип сабырсызланып, аның сүзен бүлдерде Җиһансылу. Тавышы яшьләрчә чиста, йомшак әһәңле, ягымлы яңгырады. Анда зарлануның, мискенләнүнең, үзен кызгандырырга тырышуның әсәре дә юк. Ул үзенең кыяфәтеннән һич тә читенсенми иде шикелле. Хәер, күз карашыңны йөзенә генә төбәсәң, кемнән кимсең әле ул? Шиеп куйган ак яулыгы астыннан шома итеп, икегә айырып таралган көмеш чәче күренеп тора. Зәңгәр күзләренең карашы җитте, үткен, якты. Ак йөзе сулган булса да тирән сырлар белән бозылмаган. Бит очлары шома, күз тирәләре ирен читләре генә җыерчыкланып тора. Гомумән, аның яшьлектә бик чибәр булганлыгы сизелә. Үз чырдашлары арасында ул әле дә матурлардан иде. Фидаяның Гаделша абзый, Наилә апа, Мөнирә һәм башка авылдашлар турында әйткән сүзләрен йотылып тыңлаганда, апаның йөзе тагын да ныграк яктырды. Палатадан чыккач, Дауд нәрсәгәдер абынып егыла язды. 4 тәгәрмәчкә беркетелгән такта кисәге булып чыкты бу. Аяксыз кешеләрнең җирдән кул белән этәреп тәгәрәтеп йөри торган арбасы. Күрше ишектән Гөлфия килеп чыкты. Нишләп мондый әйберне аяк астында тотасыз, диде аңа Билал, арбага ишарәләп. Аның тавышы ризасыз, хәтта кырыс яңгырады. Җиһансылу апа шунда куярга куша. Бүлмәне ямсезли, бүтәннәрнең күңеленә тимәсен ди, диде Гөлфия тыныч кына һәм чит кеше алдында ире белән сүзгә килүдән сагайып, шундук кире кереп китте. Әллә шуңа утырып йөриме? Диде Дауд. Сугыш кырында яраланган, батырлыгы өчен орден белән бүләкләнгән хатынның җирдә шул рәвешле үрмәләп йөрүе аның башына сыймый иде. Рәтле коляска бирмиләрмени? Бирәләр. Ник бирмәсеннәр, диде Фидая, үзен гаепле сизгәндәй. Аңа да биргән булганнар. Тик коляскасы нинди бит аның? Үзе ипсез, үзе шәрексез, 2-3 елдан тарала да төшә. Нишләп алай? Бездә кешеләрне космоска очырырга өйрәнделәр бит инде. Гарипләр өчен җайлы арба ясый белмиләр микәнни? Германиядә бик әйбәтләрен ясыйлар икән дип ишеткән бар да бит, дип сүзгә кушылды Билал.
Баскычтан менеп төшеп йөреп була диләр. Тик андыйны безнең монда күргән юк шул. Сугышта җиңелгән немескә арбаның баскычтан менеп төшеп йөри торганы, аны җиңгән Җиһансылуга кисеп ташлаган такта башы дигән сүз түгелме соң бу? Нишлисең? Безнекләрнең күңеле күктә шул. Америкадан югаррак сикерәселәре килә. Бөтен көч шуңа китә. Ә Германияның дәүләт башындагылар иң беренче чиратта үзенең халкын күз уңында тота дип ачынып җавап бирде Билал. Шәһәрдә дә менә шушындый тәгәрмәчле такта кисәкләренә утырып, кулы белән этеп йөргән гарипләрне күргәнегез бардыр бит, диде Фидая. Ул бит әле шәһәрдә шулай. Андагыларга чиратка басуда, артыннан йөрүдә җиңелрәк. Чираты шулай зурмыни? 2-3 ел көтәләр. Ватан сугышы ветераннарына чиратсыз гына бирмиләрмени соң? Аның чиратында күпчелек шундыйлар бит. Мин эшкә килгәч, Җиһансылу апа өчен бөтен кирәкле документларны тутырып, Казанга илткән идек. Тиз генә булмас. Аңа биргән идек бит инде. Монда бер тапкыр да алмаганнар буарлык әле диделәр. Нәрсәгә барып төртелсәң дә шул бит инде, диде өметсез тавыш белән Билал. Протез заводыннан хат килеп төште әле менә. Берәрсенең аягына ампутация ясарга туры килсә, тездән түбән 15 сантиметр калдырып кисеп алуыгызны үтенеп сорыйбыз дигәннәр. Ни дигән сүз инде бу? Теге абзыйныкы кебек, аяк йөзегенә эштән чыкса да, тездән кисеп ыргытырга кушмыйлардыр бит. Нәкъ шулай. Чөнки протезларны конвейерда эшләү җайлы. Бөтенесен бер иш итеп ясыйлар да, килгән кешенең кулына әзерне тоттырып кына җибәрәләр. Алай итсәң, аяксызларның чираты кимиячәк диләр. Халыкны кайгырталар. Соңгысы Давытны тәмам аягыннан егар дәрәҗәгә җиткерде. Ул 2 кулы белән башын тотып чайкап торды. Ай-яй! Менә нинди адәмнәр утыра бит безнең баш өстендә. Урамга чыккач, ул күкрәген тутырып дымлы салкын һаваны сулады да, йыртык болытлар арасыннан аеруча чиста, якты булып күренгән зәңгәр күккә карады. Я Алла! Дөньяның барча мәшәкатьләренә, авырлыкларына, һәр көн иртән сәгать 5-тән торып эшкә килүгә, басуларда саз йөреп йөрүләргә, механизаторлар белән телләшүләргә, төн йокламый бу яңгыр кайчан туктар икән дип тыңлап ятуларга, атнага бер район җитәкчеләре каршына барып, мине бастырып тиргәмәсә ярар иде дип эштән калтырап утыруларга, һәммәсенә түзәргә риза. Тик менә шушындый диварлар арасына кыссан, катсыз бүлмәләргә генә кирип ятарга язмасын. Һава авыр сезнең анда, диде ул. Хаста булган җир хуш исле булмый инде ул. Ресторан түгел, диде Билал. Тик сез курыкмагыз. Зур кешеләрне гомуми палатага салмыйбыз. Айрым бүлмәгә урнаштырабыз без. Телевизоры да бар, суыткычы да, башкасы да. Хәзергә буш түгел. Андагы авыруны борчып йөрисе килмәде. Шуңа күрсәтмәдем. Әгәр минем кул астына кирип, тикшерелеп аласыгыз килсә, бер дә икеләнеп тормагыз. Моңа Давыт йөзен генә җыерып куйды. Бина эчендә гармун авыл киен сыздырып җибәрде. Бу апа кем белән яшисең хәзер, дип сорады Давыт. Караучысы юк шул әле, дип җавап бирде Фидая. Картлар йортына урнаштырырсыз инде алайса. Анда барасы килми. Ризалыгын бирми, диде Фидая. Без дә кат-кат үгетләп карадык инде, диде Билал уфтанып. Дәвалыйсын дәваладык, безнең эш төгәлләнде. Ләкин чыгарып җибәреп булмый. 4 ай ята инде. Андыйларны асрарга шартлар да юк бит бездә. Мунчабыз да юк хәтта.
Давыт баш табипка гаҗәпләнеп карады. Больницага мунча нәрсәгә? Ойлар буе ятучылар бар бит. Кайсыларын кузгатырга да ярамый. Өйләренә кайтып, юынып килә алмыйлар. Булсын гына әйдә әле. Мунчаның шифасы да зур бит аның. Менә дигән дәвалау чарасы ул. Билалның тавышында өметсез хыялга бирелгән кешенең чарасызлыгы ярылып ята иде. Мунчаны да проблемага әйләндермәгән дип тешләр, диде ияген чиеп Давыт. Аны инде һәр хуҗалык үзенә салып куя лабаса. Дөрес әйтәсез, Давыт Зиннатович, дип күтәреп алды Фидая. Ирләр аерым, хатыннар аерым кирелек итеп салсаң, әллә ни зур булмаса да ярый бит ул. Монда ятучылар ул хәтле күп түгел. Әйдәгез, эшләгез әле бер яхшылык. Мин үземчә аның планын да сызгалап куйган идем инде, диде Билал, бик үк кабынып китмичә. Шунда Давыт үзенең җилкәсендәге саллы йөк өстенә тагын бер зур бүрәнә китереп салачакларын аңлап алды. Тайпылырга, бу хакта бүтән сүз кузгатмаслык итеп кырт кисәргә кирәк иде. Әмма хәтер калдырмыйча гына каршы әйтерлек сүзләр тиз генә табылмады. Бәлки, күгәреп төс җуйган диварлар артыннан килеп ирешкән моңлы көй телгә уралгандыр. Нишкә моң, иркен дөньяга чыга алмый яткан Мөләйем апаның җан авазын күңелләргә күзгә күренмәс нурлы күпер аша китереп ирештерә, үзәкне өзә. Бу дөньяда безне көннең көнендә әвәрә иткән бихисап мәшәкатьләрдән өстенрәк нәрсәләр бар. Колхоз бухгалтериясындагы кәгазьләргә тезелгән саннардан һәр иртәне телгә килә торган рация тартмасыннан мөһимрәк нәрсәләр бар бу тормышта. Ул менә шушы. Безне яклап сугышканда аягына һич төзәлмәс яра алган моңсу һәм риясыз карашлы абзый. Хисләрен моңга урап, тар диварлардан ургытып чыгарган Җиһансылу. Әгәр без алар турында, ярдәмгә мохтаҗ башкалар хакында онытабыз икән, ни мәгънә итнең сөтнең күбәюендә, отчет кәгазьләрендәге саннарның зурлыгында? Нурханова шушындый тойгыларга бирелеп, кызып-кызып сөйли башлады. Хәзер үк урынын билгеләргә, җир катканчы нигезен салып куярга кирәк. Шөгендер беткәч, кешеләрен табуда җиңел булыр. Аны котельный тирәсенә куйсак мәллә дигән идем, диде Билал. Тырбаларны ерак сузасы булмас. Котельный яны булдымы, мунча өчен урын, диде Давыт. Андый иш кузгатканда 50 метр тырба кызганып торалармыни? Булгач булсын инде ул. Матуррак урын сайларга кирәк. Әнә теге агачлар артында бик ямлы бит дип, урам якка, юлның икенче ягындагы тупыллар ышыгындагы ширемлеккә таба кулы белән изәде ул. Әйдәгез карап килик әле. Аның алдан уйламыйча, аркылысын буен үлчәмичә генә төкерек салдым, сикереп чык дип каударланып эшкә ябыша торган гадәте юк-югын. Ләкин бу юлы ни сәбәптәндер үзе дә сизмәстән мавыгып китте. Урам аша чыкканда Билал Давыт кире уйлый күрмәсен дигәндәй туктаусыз сөйләнеп барды. Шартлар булмау ул безнең эшкә төрле яктан китереп суга бит. Врачлар, сестралар моннан таярга гына җай эзләп йөри. Эшкә өйрәтеп кенә өлгерәбез, китәләр дә баралар. Әле менә бездә эшләп киткән берсен Казанга баргач очраттым. Менә дигән анестезия сестрасы булып өйрәнеп җиткән иде. Китте, тотып кала алмадык. Шәһәргә барып, телефон станциясына урнашкан. Эше дә җиңел, акчасы да күбрәк ди. Булай барса без мәңге кадрларга тиенә алмаячакбыз. Җитәкчеләр ни уйлыйдыр? Алар да кеше бит югыйсә. Кеше дигәнең бу дөньяга килүгә иң элек безнең кулларга килеп керә. Давыт сәерсенеп чыннан да аның кулларына күз салды. Күп юганга һәм дарулар белән эш иткәнгә күрә, Билалның куллары аппак, хәтта бераз зәңгәр суланып тора иде.
Күпме кешеләрнең бу дөньяда яшәве-яшәмәве шушыларга бәйле булган һәм булачак бит дип уйлап куйды Давыт. Мәдинә Маликова. Фидая. 20-нче бүлек. Иркәне балалар бакчасына алып барганда, Фидаяга һәр иртәне диярлек Мирхужинның күксел Жигулие каршы була. Ул машинасын бер тынга туктата да, эшләпәсен артка шудырып, башын тәрәзәдән суза. Кулын үзенчә нәфис хәрәкәт белән булгап, елмаеп сәлам бирә. Исәннәр генәме сез ди? Ничек йокладыгыз? Нинди төшләр күрдегез? Саумысыз ди Фидая салкын гына. Кичә сезнең сарайның түбәсен ябарга җибәргән идем мин анда. Әйбәт эшләгәннәрме? Рәхмәт. Больницаның түбәсе кайчан ябылыр икән? Ул тирәдә күптән күренгәнегез юк диләр. Җитәкләп алып барыйм әллә? Фидая Госмановна, таптың. Мин дә егетләр белән парлашып хастаханәгә баралар димени? Башка берәр җиргә чакырсаң иде син. Иркә монда ямсыз кинаяларны аңларлык түгел әле. Әмма нәни күңеле нидер сизә. Әнисенең бу абый белән сөйләшеп торганын яратмый, кулыннан тарта. Әйдә инде, әни, әйдә инде. Бүген кармашка бригада җибәрәсезме дип мәсьәләне кабыргасы белән куя Фидая. Карарбыз, Фидая Госмановна. Тәртибегезгә карарбыз. Мин дә карармын сезнең тәртипне. Кичке якта анда булам. Соңгысы ялгышрак ычкынды. Тауисның моны нәрсәдер вәгъдә иткән кебегрәк аңлавы ихтимал иде. Кичләрен тиз караңгы төшә. Төннәрен бергәләп юл йөргәндә ни булмас. Каршысында башка берәү басып торса, Фидая бу сүзен шундук төзәткән булыр иде. Ләкин бу юлы Мирхужинның көенә торырга кирәген исендә тотканга, эшеннән, теләсә ничек аңласын сана, тигешне генә туктатмасын дип уйлады да, Иркәне җитәкләп китеп барды. Хәлбуки аның кармашка кичке уңайда баруының бик җитди сәбәпләре бар иде. Иртә көндез ул 3нче секретарьга йөкләнгән төп вазифаларын башкарырга тиеш. Алда бик зур эш тора. Ел әйләнәсендәге иң зур бәйрәм Октябрь революциясенең чираттагы еллыгы якынлаша. Аның ничек оештырылуына карап, мәдәният хезмәткәрләренең хезмәтенә бәя бирелә. Һәр авылда һәм район үзәгендә тантаналы җыелышлар, алдынгыларны бүләкләүләр, кичә концертлар үткәреләчәк. Аларга алдан ук әзерләнергә кирәк. Культура бүлегенә генә салынып торып булмый. Райондагы 22 авылның һәр берсенә кат-кат барып, һәр клубтагы эшнең тамырына төшәргә. Аның мөдирләре һәммәсе дә каләмгөл кебек булса икәнле. Тегене эшлә дә моны булай ит дип күрсәтмә биреп, иратып йөрергә кирәк тә булмас иде. Тик андый тагын берәү районда гына түгел, республикада да бүтән юктыр шул. Аның төзәтеп үзгәртеп булмый торганнары, клубларны җылытырга я котельныйның көче җитмәү, я ягулыгы булмау, музыка коралларының җитешмәүе, кайберләрендә баянчының да булмавы, акча кытлыгы. Кыскасы, кичкә таба баш тубал булгач кына Фидаяга үз күңеленә төп эш дип беркетеп куйган төзелешне барып карарга мөмкинлек туа. Тауисның аягы авыр булып чыкты. Ул көнне авыллардагы хәлләр бик тә ачуны китерде. Бер клубында сәхнә такталары чиреп убылып төшкән.
Икенче авылның баянчысы эчеп ята. Репетиция ясый алмыйлар. Кармашка барып кергәндә Фидаяның бер дә кәефе юк иде. Тәрәзәләрендә тонык кына ут янган бинаны әйләнеп, аның артындагы төзелеш мәйданына чыккач, утырып елыйсылары килде. Монда кыл да кыймылдатмаганнар иде. Я Раббым, бу төзелеш гел Фидаяга гына кирәкмени соң? Ник баш табиб Газимов әзрәк булса да кайгыртмый? Ник шул Мирхуҗин белән уртак тел тапмый? Ул аның үзе өчен, эше өчен кирәк. Фидая ярсуын тыярга тырышып, иске бинаның арткы ишегеннән кирип, зал аша узды. Ни хикмәттер, анда һич кем юк. Телевизорны да кабызмаганнар. Гадәттә машина килеп туктаган тавышка я Газимов үзе, я Гөлфия чыгып карый торганнар иде. Бүген алар да күренмәде. Өлкән медсестра бүлмәсендә дә кеше юк иде. Ниһаять, операция бүлмәсеннән ак чүпрәк башлыгын маңгайына ук төшергән, кашы күзе җимерелгән Гөлфия килеп чыкты. Исәнме, Гөлфия? Хәзергә исән әле. Фидая аның дорфалыгын сизде, ләкин илтифат бирмәде. Чөнки үзе артык гасабиланган иде. Баш врач кая? Дип сорады ул каты гына итеп. Юк баш врач. Хасталар гына калды хәзер монда. Ничек юк? Берәрсенең өенә киттем әллә? Урам буйлап чабып йөрерлек хәле бар дип беләсеңме әллә син аның? Диде Гөлфия ачулы пышылдап. Рәтләп кенә аңлат әле. Бу ни дигән сүз? Синең теләгең кабул булды дигән сүз бу. Ни теләгән идең соң син аңа, Әллә оныттың дамы? Ул каты-каты басып бүлмәсенә кирип китте дә, аннан халат белән тапталган башмаклар алып чыкты. Бик беләсең килә икән, мә, ки. Андый чакта тыелырга кирәк иде. Кара-каршы әйткәләшү дәрәҗәне генә төшерә. Фидая пальтосын, биретын салып, залдагы урындыкларның берсенә куйды. Халат киде. Гөлфия операция бүлмәсенең эчтән ак пәрдә корылган тәрәзәле ишеген ачуга, Фидаяның тезләре йомшап китте. Ул хәле бетеп ишек борысына ябышты. Анда таныш тар ятакта салкын, ялтыраган тимер аппаратлар астында берәү ята кебек күренде. Син нәрсә, Гөлфия, кешенең котын алып йөрисең? Бер кемне дә кертмә дидем бит мин сиңа. Билалның йомшак тавышы иде бу. Ятак буш. Анда фәкать ак җәймә генә күпереп ята. Билал исә дивар буендагы өстәл янында утыра. Кулын өстәлгә куйган. Аңа кан салу аппаратының нечкә көпшәсен тоташтырган. Тамырына дару сала икән. Менә ул беләген мамык кисәге белән кысты да, энәне тартып алды. Аннары турып халатын тарткалады. Фидая аңына килә башлаган иде инде. Ширләп киттеңме дип сорады ул. Профилактик чара гына бу, Фидая Госмановна. Авырып китмәс өчен генә. Нигә яшерәсең? Әйт дөресен. Көн аралаш система астына кирип утырганыңны белеп торсын. Күңеле булсын, сөенсен. Теге чакта хәтерлисеңме ниләр әйткән иде ул сиңа? Ничек каргаган иде? Гөлфия дип хатынының беләгеннән тотмакчы булды Билал. Томана карчык түгел ләбаса син, әдәм көлдермә. Көлүдән узды монда эшләр. Ширин яшергән үлгән ди. Беләсеңме син шуны? Начальникларга син эш атыгына. Атны да бит бер генә арбага җигеп була. Сине бер юлы икегә дә җигәләр, өчкә дә. Каян килгән ул төзелеш мәшәкатен хирург сыртына салу? Ник алайса Мирхуҗиныгыз операция ясамый? Әнә Суташтан бер кызны китереп салдылар бүген. Бит уртасына чуан чыккан. Тула да тишеле бага икән. Район врачларына 2 ел йөргән, рәтләнмәгән. Егет карарлык җире калмаган мескеннең. Хәзер елап монда килде менә. Билал шундыйларны карасынмы? Ташчыларны көтүләсенме? Аңа нинди нервы чыдасында, ул кеше ничек ширләмәсен? Үзерең бик кадерле иде бит. Кешенеке булгач, хәленә керү дигәннең әсәре дә юк. Фидая Гөлфияне бу хәтле чыгырыннан чыга торган хатын дип башына да китермәгән иде. Ул күптәннән тыелып килгән. Ире өчен борчылуы күңелендә чуан булып тулышкан.
һәм шушы минутта кинәт тишелгән иде. Гөлфия күз яшенә сулыгып кычкырынды да кычкырынды. Фидая исә җавап бирмәде. Башын иеп басып торды. Бу минутта Гөлфиянең кичерешләрен аннан да ныграк аңлаган кеше булыр иде микән? Нәкъ шушы урында бер вакыт ул да бит үзен үзе белештермичә ниндидер рәнҗүле, каргышлы сүзләр кычкырган иде. Билалга чыннан да начарлык теләгәнгәмени? Ирен югалту хәсрәтеннән зиһене чуалганга. Каршы сүз әйтүче булмагач, ямсыз кыланганы Гөлфиянең үзенә дә ниһаят барып җитте. Ул битен куллары белән каплап, йөгереп коридорга чыгып китте. Бүлмәдә кара-каршы басып калган Фидая белән Газимов бер тын хуш җыеп тордылар. Бираздан Билал: "Сез аңа ачуланмагыз инде", диде. "Явызлыгыннан түгел, аңлыйсыздыр." "Бик аңлыйм", дип җавап бирде тыныч кына Фидая. "Сиңа җитди дәваланырга кирәк, димәк." Билал көлемсерәде. "Сез врач түгел бит, Фидая Госмановна. Дәвалану мәсьәләләрен без үзебез карарбыз инде. Авырган табибны башка табиб карарга тиеш бит. Казанга барып тикшерелеп кайтырга кирәктер. Аның ишене сузарга ярамый. Иртәгә үк китсәң дә була." Билал елмаеп башын чайкады. "Иртәгә үк булмас, Фидая Госмановна", диде. "Нишләп булмасын? Балкыш белән барырсыз әнә. Иртүк килеп алып китәр." "Иртәгә минем операция ясыйсым бар. Бая Гөлфия бите шешкән кыз турында әйтте бит әле." "Үлем шире түгелдер ләбаса. Кайткач карарсың." "Юк, инде алай булмый. Мин аны бүген рентгеннан карадым. Диагнозын ачыкладык. Аңа теш тамырыннан инфекция кергән. Иртәгә иртән теш врачы тешен ала. Аннары миңа операция ясап, зарарланган каналларны чистартырга туры киләчәк. Бик җаваплы операция. Яшь кызның бите ул. Мин аңа бүген вәгъдә бирдем инде. Ул булай да күпме вакыт газапланган. Казанга китеп барсам, дөньясы җимерелгәндәй булачак." Үзеңә зыян киләсен белә торып, башка берәүгә яхшылык кылуны китапларда бик мактыйлар мактавында. Ләкин бу дөрес гамәл микән? Билалның соңгы сүзләрен тыңлаганда, Фидая шул хакта уйлап куйды. Ләкин табиб барыбер үзенекен итәчәк иде. Шуңа күрә бәхәсләшеп тормады. Тагын бер тапкыр сәламәтлеген кайгыртырга киңәш бирү белән шикләнде. Көзге кара төнне йөреп Суташка кайтканда, ул үзенең тәмам бер ялгызы калганлыгы турында уйлады. Гөлфия хаклы. Хәзер инде төзелеш эшендә Билалдан ярдәм көтеп булмаячак. Битарафлык дөньясында бер ялгызы йөзәргә чыккан иде Фидая. Һәм бу дәрьяның ярлары күренми иде. Аңа яман су, бик яман су булып китте. Иртәгәсен кызын бакчага илткәндә, ул урамның уртасыннан түгел, койма кырыеннан барды. Каршыга килгән таныш Жигулины да, оннан сузылып сәламләгән кулны да күрмәмешкә салышты. Хәтта өзек-өзек сигнал тавышын ишетмәгән булып кыланды. Райкомның беренче секретаре Искәндәров эшенә гадәттә иртәнге 7-гә килә. Коридорда аны 2-3 кеше көтеп тора торган була. Нәкъ шушы вакытта хуҗаны тотып, гызрыңны әйтеп калсаң гына. Җәгъфәр Латыпович аларны аяк өсте генә шул ук вакытта игътибар белән тыңлый. Ләкин вәгъдәләр бирергә ашыкмый, чөнки халыкны бу рәвешле үзенә ияләндерергә ярамаганын ул яхшы белә. Аң булырга кирәк, юкса һәр иртәне райком ишеге төбенә су буе чират тезелеп басачагын көттә тор. Бүлмәсендә ул районның сельхозтехника, агрохимсервис, гидромелиорация кебек зур предприятиелар җитәкчеләрен генә кабул итеп сөйләшә. Андыйларның зур хуҗа белән генә хәл итеп булырлык мәсьәләләре чыгып кына тора. Ул арада авыл хуҗалыгы идарәсендә кызу эш бара. Бөтен колхозлардан кичә күпме сөт савылган, күпме ит тапшырылган
һәр бозауның һәм дуңгыз баласының авырлыгы ничә граммга арткан, шикәр заводына күпме чөгендер озатылган, һәммәсе турында мәгълүмат алып, таблицаларга язып куялар. Һәм бу күрсәткечләрне алдагы көн белән чагыштыралар. Үсеш бармы, әллә артка китеш күзәтеләме? Сәгать 8 тулганчыга кадәр бу саннар беренченең өстәлендә ятарга тиеш. 8дә аның кабинетында киңәшмә башлана. Анда совет власты кешеләре, район башкарма комитеты, авыл хуҗалыгы идарәсе мөдире, башкалар белән бер рәттән идеология секретаре да була. Узган көнгә нәтиҗә ясала. Алдагы эшләрнең иң мөһим дигәннәре ачыклана. Юл уңаеннан кайберәүләргә сүзләрнең ачуларын тыңларга туры килә. Шунлыктан киңәшмә бетеп таралышканда кемнәрнеңдер сөмсере кыйылган, башы иелгән була. Хуҗа янында банк директоры гына кала. Алар шактый озак бикләнеп утыралар. Ни сөйләшәләр? Анысын үзләре генә белә. Һәр хәлдә банкка кергән һәр тиен хуҗада исәптә тора. Аның рөхсәтеннән башка бер сумда акча чыкмый. Аларның әңгәмәсен кайчак телефон гына бүлә. Өлкә комитеты эшен башлый. Хәер, бу сәгатьтә әле Казандагыларга кайсы районда күпме уңыш җыелып, күпме сөт савылганы, күпме ит тапшырылып, дуңгыз бозауларының ничәшәр граммга артканы турындагы мәгълүматлар барып ирешә генә башлаган була. Алар шул саннардан чыгып, нәтиҗәләрне соңрак ясыйлар һәм күрсәткечләре кимегән районнарның җитәкчеләрен тыкырдатырга керешәләр. Өлкә комитетыннан шылтыратулары ихтимал булуын истә тотып, райком секретарьлары гадәттә сәгать 10-нарга кадәр үз урыннарында утыра. Шуннан соң инде Искәндәровны тотармын димә. Район буйлап чыгып киткән булыр. Ул юкта райком бинасы да тынып тора. Ыгы-зыгы кичке 5-ләргә таба куба. Көтелмәгәндә килеп чыккан хәлләр, кыенлыклар турында шул сәгатьтә сөйләшеп, киңәшеп алырга була. Райкомның беренче секретаре Искәндәров, ягъни беренче, өченче секретарьдан, ягъни Нурхановадан идеология пропаганда өлкәсендә эшнең торышы турында шушы вакытта сораша, зарларын тыңлый. Фидаяның исә аның белән иртәнге якта иң мөһим, иң кирәкле мәсьәләләрне хәл иткәндә сөйләшәсе килә иде. Мирхуҗин дигән чыгымчы атны авызлыклап, хастаханә төзелешенең арбасына җигәргә кирәк. Моны беренче аша гына хәл кылып була иде. Тик көннең башында Искәндәров ире хуҗалар, хөкүмәтнең байлыгын кулында тоткан кешеләр белән генә эш итә иде шул. Идеология секретарының кулы буш бит аның. Бар байлыгы тел. Үзенең шул тел тегермәнен әйләндереп, халыкның күңелен партия идеологиясе дигән тузан белән томалап, бастырып торырга тиешле кеше ул. Идеологияны исә һәммәсе кайгырта. Җитәкчеләрнең барысы да коммунистлар, шунлыктан 3нче секретарьның эше җиңел дип санала. Һәм нәкъ шуңа күрә дә ул урынга еш кына хатын-кызларны сойлап куялар. Дөресрәге, менгереп утырталар. Моның исә үзенә бер яхшы ягы бар. Җае туры килгәндә, менә бит, без хатын-кызларны җитәкче урыннарга күтәрәбез дип мактанып алырга була. Буларны яхшы белгәнгә күрә, Фидая саллы хуҗалар арасында үзенең урыны бик тыйнак икәнен, аны җитдигә санамаганнарын аңлый иде. Әмма ул үз алдына гайрәтле ирләр кулыннан гына килерлек олы максат куйган. Һәм морадына ирешер өчен аңа беренче каршында үзен ирләрчә тотарга, хатын-кыз икәнлеген оныттып һәм оныттырып торырга кирәк иде. Иркәне бакчада калдырып эшкә килгәндә, ул хәзер үк Искәндәровка бәреп керергә ниятләгән иде. Хатын-кызның үз өстенлеге бар. Ямсыз сүз белән йөзенә бәреп, яисә типкәләп чыгарып җибәрә алмыйлар. Ир кеше үзләренчә әйткәндә, гүзәл зат каршында әдәп сакларга мәҗбүр. Шуннан файдаланып, әйтәсе сүзеңне әйтергә һәм ничек кенә булса да, беренченең башын үз ягыңа борырга кирәк. Шундук Мирхуҗинны чакырып алсын да, хастаханә төзелешен өзлексез алып бару турында күрсәтмәсен бирсен. Фидая кичтән дә, иртән дә алда торган сөйләшү хакында уйлады. Иң үтемле сүзләр эзләде. Эш бүлмәсенә кереп, пальто беретны салгач,
ботинканы туфлиға алыштырырга, чәчне рәтләргә дә, туп-туры коридорның түрдәге затлы башына барып, алгы бүлмә аша беренченең ишеген ачарга. Секретарь кыз Фәүзия авызын ачып сүз әйтә башласа, кулак салмаска. Ләкин андый тәвәккәллек кылырга туры килмәде. Фидая үз бүлмәсенең йозагын ачып азапланганда, эштән телефон зыңгылдаганы ишетелде. Трубкадан секретарь Фәүзиянең нечкә тавышы ишетелде. Җәгъфәр Латыпович Фидаяны үзе чакыра иде. Фидаяның ямансу җилле болытлы, шымлы күңел күге ачылып, кояш төшкәндәй булып китте. Иртә таңнан кирәксенә икән, төзелеш өчен борчылуы түгел микән? Хуҗаның бусагасын атлап кергәндә, Фидая чырайына тәвәккәллек тә, ризасызлык та, эшлекле кыяфәттә бирергә тырышты. Һәм кыр күңел белән сәлам бирде. Саумы, диде Искәндәров. Утыр әле, Фидая Госмановна. Һәм нәкъ менә Фидаяның бәгыренә шырпы булып кадалган Мирхуҗин турында сүз башлады. Хәзер инде сөйләшү үзеннән-үзе төзелешкә барып ялганырга тиеш иде. Әмма беренченең исенә төшкән нәрсә бөтенләй башка булып чыкты. Баксаң, Мирхуҗинга 40 яшь тулып килә икән. Төзү-монтаж идарәсе начальнигының юбилее якынлаша. Аллы бәйрәме. Кайчан тугансың ул, дип сорады Фидая. Моны мин сиңа түгел, син минем искә төшерергә тиеш идең, диде Җәгъфәр Латыпович кашын җыерып. 8 мартта туган ул. Бәйрәмнәр, кичәләр оештыру турыдан-туры синең вазифаңа керә ләбаса. Иң элек шуны кайгыртырга тиеш син. Төзелеш өчен Тауи сиптәш җавап бирер. Хуҗаның бу кинаясе бик яхшы аңлашылды. Кармаш хастаханәсенең яңа бинасын, аның мунчасын салу артыннан гына йөрисең, үз эшеңне җиренә җиткереп башкармыйсың дигәнне аңлата иде бу. Хәзергә йомшак кына. Ләкин әгәр дә Нурханова бу сүзләрдән сабак алмаса, райком бюросына куеп тикшерү дә ерак йөрмәс. Анысы инде хәтәр. Бюрода тикшерү гадәттә эштән азат итү белән тәмамлана. Эшеннән куылган кеше бүтән мантымый. Шуңа күрә җитәкчеләр өчен иң куркынычы бюрога куелу иде. Бик җитди кисәтү бу. Ләкин Фидая кыелып төшмәде. Аңарчы 4 ай яшисе бар бит әле, диде гаҗәпләнеп. Юбилей кичәсе оештырырга гына җитешербез. Җәгъфәр Латыповичның чырае тагын да кырысланып китте. Юбилей ул башта җыелыш җыеп, аннары табын кырып, матур сүзләр сөйләү өчен генә түгел. Дәүләтнең зур бүләген тапшыру өчен дә бу форсатны файдаланып калырга кирәк. Орден, медаль яки берәр мактаулы исем бирү өчен документларны ким дигәндә ярты ел алдан әзерләп тапшыру зарур. Әгәр дә минем фикеремне беләсегез килсә, мин ул Мирхуҗинның туган көненә район башкарма комитетының грамотасын тапшырыр идем дә, шуңа өстәп бер тартма конфет белән бер бәйләм чәчәк бирер идем. Анысы да артык әле аңа дип тыела алмыйча хисләнеп, тавышын күтәрә төшеп әйтеп куйды Фидая. Эшләгән кешенең кадерен белергә кирәк. Ничә авылда мәктәп, ничәсендә культура йортлары салдырды. Суташның үзәген бөтенләй үзгәртеп төзеде. Ни эшләргә икән? Орден сораргамы? Аның инде почет билгесе ордены бар. Зуррагына тәкъдим итәргәдер бәлки. Әллә РСФСРның ат казанган төзүчесе дигән исем сораргамы? Аның андый исеме дә бар-барын, тик Татарстанныкы гына. Обкомга илтәсе документларны төзегәндә ике якны да бик нык уйларга кирәк. Бирмәстәйне сорарга да ярамый, алырдайны алмый калудан начар. Мирхуҗинның рәнҗеп калуы бар. Җитәкчесенең сүзләрен баш иеп тыңлаганда, Нурханова күңелендәге ризасызлык хисен тыярга тырышты. Тынычлан, Фидая, тынычлан дип, ике кулының бармакларын аралаштырып, авырттырып кысты. Ул Мирхуҗин аласын алды, талыйсын талады,
Гадел күзлектән караганда суд каршында басып торырга тиешле адәм дә бит. Ләкин аның белән булышырга ярамый. Борыныңны гына җимерәчәксең. Андыйларның юлына аркылы төшүдән Алла сакласын. Берәр кыек сүз ычкындырганыңны гына ишетсә дә, Кармаштагы хастаханәнең нигезе мәңгегә шулай тырпаеп торып калачак. Ул арада Җәгъфәр Латыйпович сүзен дәвам итте. Бүләкләү өчен документларны Нурханова тутырып бирергә тиеш икән. Сүзләрнең шундыйларын табарга кирәк ки, рәсми кысага да сыйган булсын. Шул ук вакытта чын йөрәктән кайнап чыкканы да сизелеп торсын. Шундый итеп язарга кирәк. Өстәгеләр укыгач, тәкатьсез булсыннар. Сораганны бирми калмасыннар дип нәтиҗә ясады беренче. Ул арада Фидая ныклы бер карарга килгән иде инде. Искәндәровтан чыгуга ул Мирхуҗинга шалтыратты. Миңа кирегез әле, хәзер үк. Озак көттермәде Тауис, шаж итеп килеп тә керде. Кыска итәкле пальтосының төймәләрен ычкындырып, аппак күлмәге, карасу кызыл галстугы, күксел буйлы венгр костюмының якасы күренерлек итеп изүен ачып җибәрде. Күк эшләпәсен арткарак шудырды. Аннары Фидаяның каршысына җәелеп утырды да, майлы күзләрен ярык кына калдырып кысып, авызын киң йырып, мәгънәле итеп елмайды. Сезгә булай кылану килешми, диде Фидая салкын гына. Чын җитәкче кешенең күзе ачык, авызы йомык булырга тиеш. Анысы бит аның кул астында эшләүчеләр янында шундый булырга кирәк. Аны гына беләбез, диде Тауис өстәл аркылы Фидаяга таба авыша төшеп. Монда бит бөтенләй башка. Кояшка бит күзне киереп ачып карап булмый. Сине күргәч, минем күзләр үзләреннән үзләре камаша. Авыз үзеннән үзе ярыла. Миннән сорап тормыйлар. Ләкин алда торган юбилей шул уңайдан бүләк сорау турында сүз башлауга егет алыштырып куйгандай булды. Сыны турайды, пальто изүләре җыелды, күзләре түгәрәкләнеп ачылды, калын иреннәре кысылды. Ах, нинди кыдрәткә ия бу орден дигән тимер кыйпылчыгы. Һәм синең исем фамилияң куелып, мактаулы исем бирелде дип язылган кызыл папка салынган кагаз бите. Шуны алыр өчен ничек тырыша гайрәтле егетләр. Һәм бирми калсалар, ничек кыелып төшә алар. Шуларга өстәп, бераз акча бирсәләр ни әйтер идең? Анысы да юк бит ичмасам. Мирхуҗинга тагын бер орден кирәк икән. Түшенә хезмәт кызыл байрагы ордены тагып йөрү турында хыяллана икән ул. Кыскасы, тәти бирәм дигәч, ипләнде дә куйды егет. Иртәгәдән Кармашка ташчылар бригадасы җибәрергә, кирпечен, измәсен, бөтен кирәк ярагын үз вакытында илтеп торырга вәгъдә бирде. Ләкин әгәр дә эшлекле сөйләшү тәмамланганнан соң тыныч кына кузгалып чыгып китсә, Тауис булмас иде шул. Ул Фидаяның йөзенә мәгънәле итеп өздереп карады да: "Эх, Фидая Госмановна, син мине исем я бүләк өчен тырыша дип беләсеңме әллә?" диде. Аның калын тавышы ничектер калтыранып куйды хәтта. Әгәр дә алай уйлыйсың икән, бик нык ялгышасың. Дан дәрәҗә артыннан куа торганнардан түгел мин. Кешеләрнең чын күңелдән әйткән рәхмәте, ихтирамы минем өчен бүләкнең иң зурысы шул. Әгәр дә без бер-беребезне аңлашып яшәсәк, шуннан артык ни кирәк тагын? Һәм ул калкына төшеп Фидаяның өстәлгә куйган куллары өстенә үзенең зур симез кулын салды. Аркасына сирәк эре кара төгүскән, дымлы салкын уч бармакларны чиркандырды. Күңелдә җирәнү хисе кузгатты. Әмма Фидая тыелды. Түзәргә кирәк иде. Биразга түзәргә. Мирхуҗин чыгып киткәннән соң Фидая авыр уйга чумды. Документларны беренче кушканча, өстәгеләрне тәкатьсез калдырырлык итеп язарга туры килер анысы, сүз дә юк. Ләкин аның белән генә Тауисны үз ягыңа авыштырып булыр микән?
Ул теләгәнне булдырып булмый. Күңелен йомшартуның башка бер чарасын табарга иде. Әйтик, туган көненә истә калырлык бүләк биреп була. Үз исемеңнән. Тик нинди бүләк? Гел күз алдында тора торган әйбер булсын иде ул. Аһа, сәгать бирергә кирәк аңа. Кыйбатлыны, затлыны, районда юкны эзләп табарга да, үз акчаңа сатып алырга. Аннан гына белмәссең. Вакыт та җитәрлек. Фидая күңеленнән Казандагы танышларын барлый башлады. Кем шундыйны табып бирер икән? Күңеле ничектер арусызланган кебек иде. Бу кер тышкы якта түгел, эчтә. Аны кул юган кебек кенә юып алып булмый. Ләкин чистарынасы килә иде. Фидая телефонны алды да үзәккә шылтыратты. Ул таныш тавыш ишетелгәнен көтте. Тик трубка колакны йыртып, озын-узак чинады да чинады. Фидая гүяки ике араны тоташтырган озын чыбыклар аша кызыл телефон аппаратын күргәндәй булды. Аны гына түгел, бер-берсенә Т хәрефе ясап терәтеп куелган ике озын өстәлне, алар янына һәм дивар буйларына урындыклар тезелгән иркен генә бүлмәне, аның почмагында үскән кайын гөлен күз алдына китерде ул. Бүлмә буш, аның хуҗасы урам як капкадан кирип кенә килә. Ул бүлмәсендәге кызыл аппаратның сузып-сузып зыңгылдаганын ишетми. Әмма күңеле сизә, шуңа күрә ашыга, эре-эре атлый. Менә ул өйнең почмагыннан борыла. Бу турыда үй түбәсеннән тутыккан труба сузылып төшкән. Аның очы җирдән 2 метр чамасы биеклектә. Әле 3нче көн генә шушы урыннан узганда, Давыт Фидаяга борылып, сак булыгыз, башыгызны бәрә күрмәгез дип көлгән иде. Һаман шул баласы туы инде. Үсәм әле мин үсәм дип җавап биргән иде аңа Фидая. Бинаның ишеге янына зур гына плакат эленгән. Анда мич авызыннан бөркелгән ялкын телләре сурәтләнгән. Ире хәрефләр белән мичең төзек булмаса, янгын чыгуын көттә тор дип язылган. Әгәр бу минутларда Фидаяның йөрәгенә үрләгән ялкын теле күзгә күренсә, бер дә шул плакаттагыдан ким булмас иде. Алло, Гаяров тыңлый. Давыт әллә чыннан да урамнан ашыгып килеп кергән иде инде. Сулышы капканы сизелде. Фидая тиз генә җавап бирә алмады. Тавышы өзелеп китүдән шикләнде. Йөрәге шул кадәр тигезсез тибә иде. Алло, үзәк тыңлый. Нурханова бу. Ни хәлләр бар анда? Тәртип, Фидая Госмановна. Давытның тавышы тынычланды. Шул ук вакытта гадәттәге җылы көлемсерәү белән өртелде. Мунчаның бурасын кайчан китереп куясыз? Борчылмагыз, Фидая Госмановна. Озак көттермәбез. Тәнгә мунча булыр ул, җанга гына юк менә. Монысына җавап табып булмады. Әмма ризалашасы да килмәде. Чөнки бар иде ул җанга мунча. Давытның шифалы тавышы күңелдәге кирне юып алды. Җанны сафландыргандай итте. Мәдинә Маликова. Фидая. 24-нче бүлек. Язгы җил Наиләнең ятимлеген,
яклаучысы юклыгын белгәндәй, ихата аша айрата өздереп, кистереп исә иде кебек. Дөрес, өй артыннан ала юк дуылдап, иркенләп үтә алмый үзе. Чөнки анда мәрхүм хуҗа утыртып үстергән 5-6 төп алмагачның нык кәүсәләре, тармаклы ябалдашлары каршы тора. Алар өйне шыкларга тырышкандай, шәрә ботакларын шифер түбә өстенә үк сузып салганнар. Ә менә ишек алды ягы бөтенләй ачык. Андагы тавык китәге, кар базы өстендәге куыш, хәтта мунча да елдан-ел искерә, иңә бара. Җил алар өстеннән уйнаклап кына уза. Ул абзар кура койма тирәләренә ышыкланган бозлы карны да берничә көн эчендә ялмап алды. Аның астыннан кырыган тигәнәк, кычыткан сабаклары тырпаеп килеп чыкты. Алар ятимлек сагышын тагын да көчәйтеп җибәрде. Иртән эшкә киткәндә дә, көндезге шәйгә кайтканда да, Давыт аларга карап уза. Йылкып ташларга һаман кулы җитми иде. Көннәрнең берендә ул өенә кайткан арада урман хуҗалыгыннан нарат һәм кайын үсентеләре алып килде. Наратлар кыска булса да, ныкча, яшел, куе бөдрә, ә кайыннар озынга тартылган, нәзек кәүсәле, күгелҗем бөреле иде. Аяз, салкын, җилле бер иртәдә нәрәт биреп кайткач, Давыт койма буендагы кураларны ниһаять йолкып алды. Көрәк алып чыгып, 2-3 силтәнүдә чокырлар казыды һәм урам капкасыннан сул якка 3 нарат, уңга 3 кайын утыртып та куйды. Кайын сабаклары янына нечкә казыклар кадап бәйләде. Нарат төпләрен таптады. Катырак басасың түгелме? Тамырларын үзеп битермә тагын, диде чиләк белән су алып килгән Наилә. Ир кешенең ихатаны тутырып, иркенәеп йөрүе хуҗалыкка ям керткән, йортның абруен күтәргән иде. Һәм хуҗабикәнең бу бәхетне түкми-чәчми татыйсы, гайрәтле ирнең эшенә кысылып, иратеп, үзенең хуҗа икәнлеген искәртеп, хокукларыннан файдаланып каласы килә иде. Иратның аяк астында буталып, кымачаулап, һәм үзендә юга кылны да аңа биреп йөрмәгән хатын-кыз үзен чын кеше дип санамый да шул ул. Ә Давыт дәшми, үз эшен белә. Наилә сузган чиләкне алып, үсенте төпләрендәге юеш кара туфракка су куя. Ул да көздән бирле гаиләсеннән аерым яшәгәнгә һәм өй эчендә Наилә апа мыштым гына йөргәнгә күрә, хатын-кызның аяк астында чуалуына зарыккан, шунлыктан апакайның ат дагалаганда бака бытын кыстыргандай иратеп маташуы бераз гына эшне тырнап куйса да, дөньяны түгәрәкләндереп җибәргәндә әйтә иде. Кайыннар яфрак яруга Фазилә белән Алмаз да монда булыр инде, дип уйлады ул. Әллә кайчан алып килгән булыр иде дә. Авылда председатель өчен салына торган яңа йортны әлегәчә өлгертеп җиткермәделәр. Өлгерткән дә булырлар иде. Балта осталары көзен янган фаязларга һәм Гыйзетдиннәргә өй җиткерергә ярдәм иттеләр. Аннары Кармаш хастаханәсенә мунча салдылар. Кыш уртасына эшчеләр бушаган иде дә, мең мәшәкать арасында Давыт йортка нигез салдырырга оныткан булып чыкты. Туңган җирне актарттырырга исә намуссынды. Инде менә идарә белән янәшә ихатада нигез салынды. Әзер бураны шуның өстенә китереп утыртасы гына калды. Агачлар шаулап яфрак яргач, иншалла, түбә астына да керелер. Давыт та ике авыл арасында буталудан котылыр, фатирда түгел, үз өендә яши башлар. Фазиләдәй киңәшчең, ярдәмчең гел янәшә булса, яшәү дә, эшләү дә күпкә җиңелрәк бит ул. Давыт суның туфракка сеңеп биткәнен көтеп торды да, агач төпләренә берәр көрәк чиремә салды. Аннары Наиләгә яны белән торган килеш күтәрелеп карамый гына. Чыршының табигате кырыс аның, дип куйды. Урынның ныгын, туфракның тыгызын ярата. Тамырлары җиргә ни кадәр ныгырак берексә, шул кадәр тизрәк тернәкләнә. Уйлары исә бөтенләй башкада иде Давытның. Иртән ферма мөдире Хәбир Скотник Фаяздан зарланды.
2 көн инде эшкә чыкмый икән теге. Сыер савучылар онны гына түгел, силусны, саламны да сыртларына салып ташыйлар. Давыт көрәген болдыр кырына сөяп куйды да, иелеп, куш учын Наилә кулындагы комганның борынына сузды. Өтеп алырлык салкын су белән битен, муенын ышкыды, рәхәт сискәнеп, ах итеп куйды. Өйгә кереп чәй эчкәннән соң бераз ятып ял итеп алды да, Фаяз янына барып килергә булды. Ишмуллиннарның такта белән тышланган, кыйгач буйлар ясап аклы зәңгәрлегә манылган йорты биек зәңгәр койма өстеннән 8 тәрәзәсе белән бер юлы балкып, урам ягына начальник кебек кукрайып карап тора иде. Иске йортларының янып китүе хәерлегә генә булган икән диярсең. Һәммәсен зурдан, яхшыдан торгызып куйганнар. Ишекләре 30дан ким түгелдер. Соңгы елларда урыс капкалар модадан чыгып бара, күпләр аны койма биеклегендә генә ясыйлар. Тик аерылып торсын өчен булдыра алганча бизиләр. Фаяз үзенең зәңгәр капкасының уртасына зур-зур ак ромашкалар ясаган. Давыт кече капканың келәсен күтәреп эчкә узды. Иң беренче күзгә ташланганы уң кулда ишек алдын нык кысырыклап, сузылып яткан нарат бүрәнәләр булды. Биек итеп игәннәр дә таралмасын өчен өч җиреннән юан тимер чыбык белән тарттырып бәйләп куйганнар. Түрдә ихатаның бөтен киңлеген иңләп сузылган яңа сарайлар янында араларына кирпечләр кыстырып игән такталар биегәеп тора. Почмакта тугарылган туры алаша арбадан пишән чимченә. Сарай ишеннән дуңгызлар чинаганы, мыркылдаганы ишетелә. Бер сарайның ачык ишегеннән 2 яшь үгез башын сузган. Ай-һай, нык мантыган бу хуҗа. Тагын бер йорт җиткерерлек мая да җыеп куйган. Әйтәләр иде аны. Бер яктан үзе колхозныкын аты белән ташый. Икенче яктан суташта шофер булып эшләүче малайы кайтарып аудара дип. Хак икән. Әле бер төнне электр баганалары өчен әзерләнгән агачларны шәлдереп алып кайтканнар дип тә ишетелгән иде. Әмма Давыт бу хәтлүк дип белми иде. Сулдан биек йортның ачык тәрәзәләреннән шаулашкан тавышлар ишетелде. Давыт сузылып пыялага чирткәләде. Ялдының калын такталардан ясалган таза ишеге ачылды. Болдырга футболка белән спорт чалбары кигән Фаяз чыгып басты. Кара нинди улы кунак килгән безгә. Йыкытларга килдеңме әллә, Давыт Зиннатович? Рәхмәт инде. Үзебездә чакырырга торадырыйк. Озакламый үй туе ясыйбыз, Алла бирса. Син нишләп бу вакытта өеңдә утырасың, дип сорады Давыт кырыскына. Фаязның кызарынган киң чырайында, сары кашлары астындагы күзләрендә сагаю чагылды. Ләкин сорауны шаяртуга бормакчы булды. Үземдә утырмыйча, күршегә кереп утырмам бит инде, диде. Сәгать ничәдә фермада булырга тиеш әле син? Фаяз булай да бүлтәеп торган корсагын тагын да киеребрәк басты. Хәлең ничек дип сорасың башта, иптәш председатель, дип акыл өйрәтергә кереште. Давыттан шактый өлкән, яше 40-тан узган булганга, ул моңа тулы хокукы бар дип саный иде ахрысы. Давай да давай дип эш кешесенең бугазына басып куалый торган заманалар узып бара бугай бит инде. Скотник кына дигәчтә без ата баласы, кешечә булырга кирәк. Аш өстенә килеп кергәнсең икән, табынга уз, аштан улы түгелсеңдер. Давыт аның ачулы тәкәббер чырайына карады да, үзенең зур хата ясаганын аңлады. Монда килеп йөрисе түгел. Фаязның үзен тагын бер тапкыр идарәгә чакыртасы калган. Килми кала алмас иде. Чөнки авылда яшәгән кешегә җитәкче белән санашмый мөмкин түгел. Әмма хәзер чигенергә соң иде шул инде. Син телеңә салынма. Сораганга җавап бир, диде Давыт, мөмкин кадәр таләпчән тавыш белән. Кайда булырга тиеш син бу сәгатьтә? Мин нәкъ тиешле урында бүген бик беләсем килсә, шул хәтле авырлыклардан соң тернәкләнеп кенә килгән чак. Перемнән туганнар кайтып төште.
Аларга кадер-хөрмәт күрсәтергә тиешме мин? Отпускыда дип санагыз мине? Гомергә бер тапкыр скотникка да ял бирелергә тиештер. Йортыңны торгызганда атналар буе эшкә чыкмадың. Аны санамыйсыңмы ни? Анысы аның янган өчен бирелде. Стихийный бедствиегә дучар булган өчен. Һәм гомумән, фирмадан китәргә ниятләп йөрим әле мин. Йөгенгәнче бушка эшләү туйдырды инде. Гарык. Фаяз кул кырые белән таза яге астыннан кыска муенын сызып күрсәтте. Йортыңны сыртыңа салып китәрсеңме әллә? Дип сорады Давыт. Ул үзенең ваклана башлаганын тойды. Тагын шунысы да бар иде. Болдырдагы Фаяз нык калкып тора. Бу хәл үзе кешеләргә өстән карарга күнеккән Давытны кимсетә иде кебек. Нәрсә? Әллә йортымны ем белән авылдан сөрер идеңме? Элекке председатель кебек ут төртмәкче түгелсеңдер бит. Кыскасы, сүз базар хатыннары кебек әрепләшүгә үрелде. Ялдының ачык ишегендә 2-3 ят ират күренде. Әле дә ярый хатыны Фәния чәчрәп килеп чыкмады. Фермада булгандыр бәлки. Йорттан берәү генә булса да колхозда ныклап эшләргә тиеш бит инде. Сыер савучы Фәния шул вазифаны үти иде. Һәр хәлдә Давытка борылып чыгып китүдән башка чара калмады. Һәм бу абруйга бик каты сугачак. Гомумән, эштә чигенүнең башы булачак иде. Үз сүзен сүз итә алмаган җитәкче белән кем санашыр икән? Ул ярдәм эзләгәндәй як-ягына каранды. Законнарны яхшы беләсең димәк, диде тешен кысып. Син уйлаганча ук шырнадан түгелбез. Алайса булай. Законга киткән икән, законча булсын. Син безгә шушы агач материалларына булган документларыңны күрсәт әле. Фаязның булай да кызыл чырайына бурлат төсе инде. Ул юан бармаклары белән болдырның нәзек шома терәгенә тотынып алга ушты. Гүяки председательнең өстенә сикерүдән шак кына тыелып тора иде. Синең ни эшең бар анда, диде ул хырылдаган тавыш белән. Булар миңа янгыннан соң йорт салырга бирелгән. Хөкүмәтнең ярдәме. 3 йортлык материал бирелдеме сиңа? Кеше хатасындагы милекне санап йөрергә прокурор түгелдерсең. Тентергә праваң юк. Ә менә бар минем правам. Халык контролеры мин, беләсең килсә. Давыт шалбарының арткы кесәсеннән кызыл катыргы тартып чыгарды. Авыл кешесе аның ишедән уттан курыккандай курка. Ничек кенә әтәчләнсә дә, Фаязның кикриге шиңә башлаганы сизелде. Алай да тиз генә җибеп төшәргә исәбе юк иде әле. Кара аны, мыскал белән үлчи торган мал түгел. Нахак яла яккан өчен дә суд бар, дип мыгырданды ул. Аны гына үлчи беләбез. Давыт борылып урамга чыкты да, капка төбендәге УАЗик янында басып торган шоферы Мөҗипкә: "Бар әле, Әхсән белән Гадел шабыйны алып кил тиз генә", диде. Ишек алдыннан Фаяз сөйләнеп чыгып килә иде. "Урман арасы түгел бу сиңа. Син анда лесхозда кем эләксә шуны тотып яптырырга өйрәнеп беткәнсеңдер дә бит. Монда алай итә алмассың." Бусы чын нахак иде. Давытның берәүне дә суд каршына бастырганы булмады. Ләкин сүз көрәштерү артык озынга киткән иде. Шуны аңлап дәшмәде. Авыл ишенә таба китте. Мөҗипне көткән арада зират турыннан әйләнеп килергә булды. Ярый әле партоешма секретаре да, ревкомиссия председателе дә өйләрендә булган икән, озак көтәргә туры килмәде. Фаяз йомшак табигатьле, нечкәрәк тавышлы Әхсән Вәлишиннан куркып тормаса да, җыерчыклы йөзен картузы белән күләгәләгән Гаделшаны күргәч, шым булды. Мәсьәләнең асылын карт 2 сүздән аңлады. Бүрәнәләргә карап, ничек үлчибез дип сорады. Лесхоздан калган гадәте буенча, Давыт машинасында җыелма метр йөртә, картка шуны кертеп бирде.
Гаделша метрны сүтә-сүтә бүрәнәләргә таба атлады. Аның кулында боргаланып озынайган елтыравык нечкә тасма Фаязга зәһәр йылан кебек тәэсир итте. Аның тиз арада әкияттәге дию кебек байып китүенә Гаделшаның булайда эче пошып йөргән күрәсең, ул бу эшкә бик теләп алынды. Артыгын нәфисләнәсез шул, дип сөйләнде үзе. Харам малның очы барыбер төртеп чыгасын уйламыйсыз. Тотале, дип, метрның очын Әхсәнгә таба сузды. Үлчәргә икән үлчик. Син дә йөрисең шунда, кирәкмәгәнгә кысылып, дип, ысылдады Фаяз теш арасыннан. Районнан килеп, колхозның күпме итен алып китәләр, ник анысын бер дә күрмисең? Ә миңа килеп тырнак астыннан кирезлисең. Тик картның күптән биршәйгән тиресен аның ише кылчыклар гына тишә торган түгел. Ул метрын бүрәнә өеменә аркылы сузып салды. Низахни белән тәмамланыр иде билгесез. Капкадан кызу-кызу атлап Гыйззетдин килеп керде. Исәннәрмесез, диде ул көр тавыш белән. Ни хәл күрше? Безгә әйтмичә генә үй туе үткәреп ятасыңмы әллә? Гаделша абзый, син нишлисең анда? Ишек алдындагы киеренкелек кимеде. Әлегәчә бу хәлләр ни белән төгәлләнер икән инде дип сагайып басып торган кешеләр җиңел сулап куйдылар. Җыелыш җыйдыгызмы сез әллә монда? Диде Гыйззетдин Давудка таба борылып. Җыйдык шул. Фаяз үзе идарәгә килми, без килдек менә. Сөйләшергә кирәк бит. Фермада эшләр сөйләшүдән узган анда. Бүген Каләмгөл терлекчеләр белән политчас үткәрергә тиеш иде. Гәзитләрдәге соңгы яңалыкларны аңлатырга. Атыннарның бөтен ачуы аның башына төшкән. Имгәнеп бетәбез инде авыр эштән диләр. Фаяз туган, син монда ике кулыңны кесәңә тыгып торма. Тиз генә алашаңны җик тә, хәзер үк фермага барып җит. Югыйсә хатыннарның бөтенесен төяп үзеңә алып киләм. Гыйззетдиннең шушы сүзләре белән һәммәсе хәл ителде дә куйды. Давудка скотникның эшкә баруы гына кирәк. Фаязның бөтен теләге исә бүрәнә такталарының исәбен алырга ажгырган председательдән кутылу иде. Ул гадәтенчә һаман әле мыгырданып, атына таба юнәлде. Давуд исә машинасына чыгып утырды. Шулай итеп, председательнең сүзе сүз булды шикелле. Тик күңелдә ачыту калды. Бу авылга килгәч, эшкә сызлавык чыгып әкренләп үсә барды. Чарасызлыктан, алдагы көнгә өметсезлектән килеп чыккан шир иде бу күрәсең. Эш җайга салынган бер тәртип белән көйле итеп түгел, ә сикәлтәле, хәтта тирән-тирән чукырлар белән бүлгәләнгән юл аша бара шикелле. Фермаларда азык җитмәү, трактор комбайннарның искелеге, запчасть юклык, инде кеше җитмәү, иратның ишүен әйткән дә юк. Авыл хуҗалыгында эшне булай да алдан билгеләп куйган план буенча гына алып барып булмый. Табигать китергән көйсезлекләр генә күпме? Шагыйрь әйтмешли, җиле дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында яуса, ни әйтер идең дә? Алай булмый бит ул. Өстәгеләрнең бүген фәлән литр сөт савыгыз, төгән центнер ит тапшырыгыз, фәлән гектар чөгендер чәчегез дип күрсәтмә биреп торулары, планнарның ничек үтәлүе хакында көн сайын хисап таләп итүләре тагын. Шуның өстенә адәм баласы бер-берсенә генә түгел, үзенә үзе аяк чалудан туктамый. Көннең көнендә башка таш төшкәндәй диярлек берәр тәртипсезлек, күңелсезлек булып тора. Беренче айларны Давуд тора-бара үзем дә буразнага төшәрмен, авыл халкы белән дә уртак тел табылыр, эшләр җайга салыныр дип уйлаган иде. Ләкин бу колхоз дигәнең җайга салына торган нәрсә түгел ахрысы. Көн сайын иртән торуга, бүген кайсы яктан китереп урырлар да, тәгәрмәчем кайсы төштә чукырга барып төшәр дип яшәп булмый бит инде. Игенчелекне алга этәр, терлекчелекне теккә күтәр. Печән әзерләгәндә дә, кукуруз эшкәрткәндә дә зур уңышларга ирешү өчен көрәш. Ә инде уракка төшсәң, син урып җыю фронтында. Аңа кеше ничек чыдасын? Һәм чыдамыйлар да. Ничек тә булса чыгып качу ягын карыйлар. Үзе авыл баласы булса да бирегә килеп, бу эшкә тарыганчы, Давуд хәлләрнең мондый да мөшкел икәнен белмәгән икән.
Өстен өсте-өстенә мәгънәсез күрсәтмәләр килеп торганын, председательгә үз акылы белән эшләргә бер нинди мөмкинлек бирелмәгәнен, барсыннан да бигрәк хөкүмәт тарафыннан авылның бу кадәр таланганын белмәгән. Шуның белән бәхетле булган икән ул. Ә менә Фаяз кебекләр аңлыйлар. Мөмкин булганда һәр нәрсәне үзләренә ташу ягын карыйлар. Хәер, барысы да шул инде. Савучылар иртәнге савымнан соң сөт тутырган резин грелкаларны билләренә бәйләп, бер мәле чалбар балакларына он яки комбикорм тутырып кайталар. Скотникларның арба төбенә аннан күбрәк сыя билгеле. Көз көне капка төбенә кайтып туктаган комбайнда 1-2 центнер бодай булмаса, ул механизаторны шырт илегә санарлар иде. Зур җитәкчеләр буларның һәммәсен белгәнгә күрә, авыл халкына хезмәте өчен акча түләргә кирәк бит дип борчылмый. Хуҗалыгында бәрәңге үстереп, мал асрап көн күрер, җитмәгәнен колхоздан чәлдерер дип исәпли булса кирәк. Авылда бөтен тормыш шуңа, бармагың орынганны үзеңә тартуга корылган. Яңа председатель иң беренче эш итеп үзенә йорт салдыра. Райком секретаре да иң элек үзенә яхшы торак булдыру ягын кайгырта. Балаларын урнаштыра, туган тумачага да ярдәм итү ягын карый. Булай яшәп, бу ил кая барып чыгар икән? Менә шундый уйлар тынга бирми иде Давытка соңгы вакытта. Бу хакта берәр бик тәмәнле һәм гамле кеше белән ачылып сөйләшәсе килә иде аның. Ләкин мондый борчуларыңны теләсә кемгә ачып салып булмый. Фазыйлә белән дә уртага салып сөйләшә торган сүзләр түгел бу. Барма анда дип әйткән идем бит мин сиңа. Колхозчы көтүләп йөрергә үзең ашкындың дип кенә җибәрәчәк. Коммунист кеше өчен зур гынах булган бу уйланулары турында ул бер кешегә иркенләп сөйли алыр иде алуын. Ни гаҗәп, ул кеше партия идеологиясы сагына куелган 3нче секретарь Нурханова иде. Ул да илдәге шушы мәгънәсез кысаларда бәргәләнә. Район халкына яхшылык эшлим, хастаханә салдырыйм дип тырмашып йөргәнә. Аның бу максатына да гадел юл белән генә ирешеп була торган түгел. Әгәр кагыйдә тәртип белән генә барсаң, хастаханә тагын 100 ел шул арестантлар туктап ял иткән корылмада калачак. Шуңа күрә бичара хатын аны тегеннән моннан йолкыштырып, булдыра алганны эләктереп төземәкче. Аның белән аңлашып булыр иде. Күңел бушап калыр иде. Сер сыяр иде аңа. Ләкин кайда? Ничек сөйләшергә? Икәүдән икәү узаклап аулакта калу мөмкин түгел. Гайбәт чыкса, кереннән арына алмассың. Кер дигәнең бигрәк тә хатын кыз намусына нык сеңә бит ул. Төньякның язгы гөле кебек якты, җылы ул хатынга тузан да кунарга тиеш түгел иде. Шуңа күрә Давыт очрашкан чакларда аның бит очлары алланып китүен, күзләреннән моң сирпелүен, тавышының яңгырашы үзгәрүен күрсә дә, аннан да бигрәк бөтен вөҗүденнән бер көлгән назлы дулкынның тирбәнешләрен һәм бөтен барлыгы бу дулкынга тетрәнеп җавап биргәнен тойса да, хисләрен тыярга, яшерергә тырыша. Очрашканда тизрәк читләшү ягын карый иде. Ә кичләрен, бигрәк тә өйгә кайтырга соңарып, Наилә апада кунып калган төннәрдә, уйларының очы һаман аңа барып тоташа. Ул хәзер дә үзәкнең шефы булып санала бит югыйсә. Нигә сирәк килә икән? Гадәттәгечә көндез нык арылган иде. Ләкин караватка ятып утны сүндергәч тә күзгә озак йокы кермәде. Кинәт капка шыгырдаганы, ишек алдыннан лап-лып адым тавышлары ишетелде. Давыт сикереп торып янындагы урындыктан спорт чалбарын алып кияргә чак өлгерде. Кемдер өйгә килеп керде дә аның өстенә ыргылды. Кеше якта яткан Наилә шакылдаган, ахылдаган, кычкырынган тавышларга уянып утны кабызды да чаршау артыннан олы якка карады. Анда Давыт берәүнең аркасына менеп атланган да кулларын кайрып тоткан иде. Аллаһыма, ни булды? Кем ул? Наилә апа, бау бир тизрәк.
Давытның бот арасында яткан әдәм каты мышкылдап тозгыган башын боргалады. Фаяз түгелмесең бу? Тизрәк бул, диде Давыт сулышына буылып. Наилә мичкә аркасын сыдырып, идәндә мәш килгән ирләр яныннан ничек кирәк алай өй алдына чыкканда, юл уңаеннан ишек янындагы электр тимәсенә басып, утны яндырды. Каһәр суҡҡыры, кирәк чаҡта бауыда тиз генә табылмый бит аның. Он ҡапшығы артына төшкән икән. Давыт Фаязның ҡулларын артҡа ҡайырып бәйләде дә, тартып торғызды. Һәм баудан тотҡан килеш жилтирәтеп алып чығып китте. Наилә сәғәт 2-ләргә ҡәдәр аны көтөп утырды. Ҡаршыҡның сораулы ҡарашына, милицияға алып киттеләр, диде. Кемнәр? Вәлишинны йоҡосонан уятырға туры килде. Мөҗипкә утыртып җибәрдем. Давыт энем, алай итәргә кирәге икән. Зәйни нәселеннән бит ул. Төнлә кирип суйганын көтиммени? Нишләп суйсын? Оларның кеше үтергәннәре юк, туҡмыйлар гына. Туҡматыйммы? Туҡматмадың бит инде. Ортына ҡаты гына тибеп чыгарып җибәрсәң, шул бик җиткән булыр. Онысы аның шул бәргәләшү исәбеннән үтә дә китә. Эшне милициягә җиткезү хәтәр бит ул. Үчен ҡайтармый ҡала торган нәсел түгел. Аяздан да ҡурҡып торсам, кем санға суҡсын мине, диде Давыт үҙ алдына уйланғандай. Наилә юҡҡа хафаланған булып сыҡты. Иртәнге нәрәткә килеүгә Вәлишин кирип шуны әйтте. Төнлә Суташҡа барып җитә алмағаннар. Ауылдан чығыуға машина сүнгән, бензины беткән. Фаязның ҡулын шишәргә туры килгән. Машинаны өчәүләшеп этеп алып ҡайтҡаннар. Бу хаҡта сөйләгәндә Вәлишинның йөзө сабыр, күҙләре ихлас мөлдөрәп ҡарый иде. Давыт аның сабыйларша гөнаһсыз йөзөнә текәлеп, бер тын дәшмәй ултырды. Аннары: Таштимерова заманында ничегерәк иде соң ул, дип сорады. Фаязны әйтәсеңме? Әхсәннең ҡаҡша аҡ йөзөндә серле, шаян көлөмсөрәү ҡабынды. Туҡмашмылары? Ызғышҡаннарын да ишеткән булмады. Нисаның сүзен тыңлай иде, димәк. Кем кемне тыңлағандыр инде, анысы безгә ҡараңғы. Әммә серләре бик килешкән бит. Нәрсә? Фаяз егет ул, Ниса ни дисәң дә, ҡыз ҡатын, шул теге янғын шығар алдынан бүлнискә ләгеп кенә хур булды. Әле дә серләре килешер. Давыт керфек тә ҡаҡмай Әхсәнгә озаҡ ҡарап ҡалды. Ләкин аның үзен күрмәде. Чөнки парторг әйткәннәр аның зиһенен таратып җибәргән. Ул шушы яңалыҡны аҡылына сыйдыра алмай азаплана иде. Әйе, ишен тапҡан, дип юҡҡа ғына әйтмәгәннәр шул. Мәдинә Маликова. Фидая. 25-нче бүлек. Йәмле җәйләр кемнәр өчендер табигать кочагында ял итеп, ләззәт алу вакыты булса, авыл халкына шигендер тәпкеләү газаплары алып килә. Йөзәрләгән гектарлы басуларны ким дигәндә 2 тапкыр борынгыдан калган ысул белән тәпке булгап эшкәртеп чыгарга кирәк. Бу эшнең торышы колхоз эшендә, бөтен район эшендә иң мөһим күрсәткечкә үрелә.
аның ничә гектар эшкәртелгәне турында көн сайын обкомга мәгълүмат биреп барыла. Мондый вакытта райком бинасы бөтенләй бушап кала. Һәр җитәкче үзенә беркетелгән хуҗалыкка барып, эшне кызулап йөрергә тиеш була. Нурханова да иртәнге 8 тулганчы ук Баллыбылынга килеп җиткән иде инде. Ул идарәгә кереп кенә чыкты. Шундук председатель белән аллы-артлы 2 УАЗикка утырып басуга киттеләр. Әмма урам очыннан чыгуга Балкышның машинасы шых-пых итте дә туктап калды. Алгара киткән Гаяров та Мөҗипкә артка чигенергә кушты. Ни булды? Бензонасостан чыга дип капотын ачты Балкыш. Гаяров Нурханованы үз машинасына чакырды. Безнең арбага утырыгыз. Безнең җырны җырлап барырсыз, диде. Кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырлыйсың инде, дип җавап бирде Фидая. Аның бу сүзләрендә ихтыярсыздан эчке бер киная ишетелгәндәй булды. Министр урынына утырасызмы? Мин сезнең телохранителегез булырмын. Тән саклаучыгыз ягъни. Минем кунагым булырсыз дияргә кирәктер, дип Фидая Давыт ягындагы арткы утыргычка менеп утырды. Әгәр рөхсәт итсәгез, мин юлымны гадәттәгечә башлар идем. Ихтыярыгыз, кунак хуҗаның ишәге диләр. Сезнең теләккә каршы килеп булмас. Алайса киттек Сидоровкага, диде Давыт шофёры Мөҗипкә. Үзәк колхозына кергән 2 авылның берсе Сидоровка 2 чакрымда гына. Биек тупыллар, киң ябалдашлы юан иянкеләр ышыгындагы сирәк йортлар, тыгыз ширәм үскән киң урамның 2 ягына иркенәеп утырганнар. Анда-санда оя-оя казлар чүпләнеп йөри. Юл буендагы су колонкасы кырыена казык кагып, ала бызау бәйләп куйганнар. Калҗайган капка төпләрендәге эскәмияләрдә әби-сәбиләр, балалар утыра. Җәйге кояш бу тыныч, имин дөньяны игелекле нурлары белән кыендыра иде. Саладан калага китеп гомер итүче бик күпләрне сагындыра, моңландыра, тешләренә кереп йөдәтә. Их, туган ягым, бала чагым дип уфтандыра торган күренеш иде бу. Арада бушап калган, тигәнәк, әрем баскан ихаталары, тәрәзәләренә аркылы-торкылы такта кадаклаган, кыйшайган иләре дә булмаса, чыны җимак диярсең. Мине монда куйганда, бу авылның ниндилеген рәтләп аңлатучы булмады, диде Давыт машинадан төшкәч. Икенче көнне килеп карагач, кәеф бик кырылды. Һәр көнне мин монда иртәнге якта килеп китәм. Кичкә хәтле башка мәшәкатьләр арасында бераз онытылсын өчен юри шулай итәм. Әйе, табигате бик ямьле булса да, авыл үзе чырайына үлем төсе кергән хастаны хәтерләтә иде. Шөгыльсезлектән аптыраган балалар, кулларын тезенә салып уешып утырган карчыклар, саф һава сулап, шау-шудан колакларын тындырып торырга дип кайткан шәһәр кешеләре. Озак тормаслар, китеп барырлар. Алар артыннан әлегә ширәм чүпләп йөргән казларның түшкәләре дә, кылгага бәйләнгән бозауның ботлары да кала тарафына затылыр. Авыл урамы үле чыккан йорттай бушап калыр. Аргы баштарак 2 комбайн тора. Яннарында 2 абзый кайнаша иде. Алар башларын күтәреп, запас частьлар юклыктан зарландылар. Кире машина янына барганда, Давыт аларны мактап алды. Алтын куллы 6 кеше алар монда, диде. Ут уйнаталар. Кыр эшләренең яртысын башкарып чыккан чаклары була. Менә хатыннары турында алай дип әйтеп булмый. Мин инде дуңгыз фермасын шушы яккарак авыштырсак яхшы булмас микән дип тә уйлаган идем. Мондагыларга эше дә, ашы да булыр иде. Ләкин марҗа түтәйләрнең берсе дә дуңгыз карарга дәртсенмәде. Кул гына селтәделәр, исем китте. Урамда аклы күлмәк кигән ялан аяклы кыз күренде. Ул колонка янына барып, тимер таякка басты да, иелә төшеп, кояшта ялтыраган су агымына ак йомыры балтырын куйды. Салам төсле тыгыз, юан толымы аркасыннан шуып салынып төште. Бу күренеш Фидаяга Некрасовның шигырен хәтерләтте. Шундый хатыннар бар авылларда. Ярсып чапкан атны туктатырлар. Дөрләп янган өйгә керерләр. Менә сиңа ут уйната торган чибәркәй. Менә аның гүзәл туган җире.
Гөрләп яшәсен генә дә иде бит. Яны белән баскан кыз үзенә якынайып килгән кешеләргә күтәрелеп карамады. «Здравствуй, Оля!» – диде Давыт туктап. «Здравствуйте!» Давыт йомшак кына итеп аның хәл-әхвәлен сораша башлады. Кыз Николаевкада урта мәктәпне тәмамлап кайткан гына икән. Әлегә нишләрен, кая барырын белми. «Идарәгә килеп чык әле син», – диде аңа Гаяров. «Иркенләп сөйләшербез. Киләчәгең турында бергәләп уйлашырбыз. Без мәсәлән сине бүген үк хисапчы итеп куя алабыз. Киләсе елга направление биреп укырга җибәрербез. Колхоз стипендиаты булырсың». Кыз башын күтәрми. Алтын су чәч бөтеркәләре генә кояшта ялтырый. «Ә сез бит клуб турында берни дә әйтмисез», – диде ул ниһаять әкрен тавыш белән. «Клуб хакында ни әйтмәк кирәк? Әнә ул еракта түгел, таш диварлары биегәеп тора. Ләкин тирәсенә котырып дигәнә кычыткан, шайтан таягы үскән, ишегендәге йозагы тутыгып беткән. Кичләрен анда килеп җырлап биеп күңел ачарга яшьләр юк. Армиягә киткән егетләрнең кайсылары туган ягын сагынып әйләнеп кайткалый. Әмма алар да озак тормый, чөнки сүз кушарга кызлар юк». Оля председательнең чакыруына бер җавап та бирмичә, чак ишетелерлек тавыш белән саубулашып китеп барды. Давыт аның артыннан моңаеп карап калды. «Клуб кирәк аңа», – дип авыр итеп көрсенде. «Ә менә быел мондагы мәктәп ябыла. 3 укучы өчен тулы бер мәктәп тотып булмый шул. Кемнәрдер хәлне шушы чиккә җиткергән. Ә ябучысы мин булам. Гаяров председатель булып эшләгәндә Сидоровканың мәктәбе ябылды дип сөйләячәкләр. Менә нишләттегез бит сез дөньяны дип һич көтмәгәндә каш астыннан Фидаяга төбәлеп карап тәмамлады ул сүзен. Кемнәр ул без дигәнең? Кызлар. Алар китмәсә, егетләр дә авылны ташлап качмас иде. Иркен, рәхәт яшәп булса, бәхетне читтән эзләмәсләр иде. Тормышның көйсезлегеннән кача бит алар. Бүгенге авыл шартларында бик табигый күренеш бу. Табигый дисезме? Авылларның таланып бетеп, мондагыдай уңдырышлы җирләрнең бушап калуы табигый күренешме сезнеңчә? Җиргә алар үзләре хуҗа түгел бит. Кем хуҗасың бу колхозның меңләгән гектар басуларына? Мин түгел бит инде. Мин монда көтүче итеп кенә куелган. Синме көтүче? Ә мин үземне көтүче дип торам тагын. Сине каравылларга җибәрделәр ләбаса мине. Илдә тәртип шундый бит. Безне куалаганнарның баш очында чыбыркы шартлатучылар тагын бар. Шул рәвешле капка төбендә утыручыларның һәм машина тәрәзәсеннән башын сузган шофер Мөҗипнең карашлары астында аз гына сөйләшеп торганда да бу икәүнең сүзе бик тирәнгә, төннәрен Давытның йокысын качырган борчуларга барып тоташты. Ләкин күңелләрне тирәнрәк ачып, уйларны бүлешеп булмады. Урыны, вакыты ул түгел иде. Фидая борылды да машинага кереп утырды. 10-15 минуттан алар басу читенә чыгып басканнар иде инде. Монда дөньяның иркенлеге айрата нык сизелде. Битне талгын җил сыйпады. Күктән тургай сайраганы ишетелде. Киң кыр менә күрегез мине дигәндәй җәйрәп ята. Аның өстендә юлдан офыккача тар яшел тасмалар сузылган. Чөгендер тишелеп чыккан, матур гына булып үсеп килә. Тик аның рәтләре өстенә яшел шелтәр җәйгәннәр диярсең. Урыны белән ул тоташ тукымага әйләнгән. Бусы чү белән, башлыча сарут, көне сәгате белән күтәрелеп килә. Берничә көн эчендә утап чыкмасаң, чөгендерне басып китәчәк. Шуңа күрә кызу эшкә керешкәннәр. Басуда бер-берсеннән шактый ара калдырып хатын-кызлар сибелгән. Тәпкеләре белән җил-җил силтәнеп, әкрен генә ары таба кыймылдыйлар. Фидая кулын маңгаена куеп текәлеп карады да, иң кырыйда башкалардан шактый алга киткән берәүне танып алды. Урман полосасы янындарак ак яулыклы Мөнирә җилпенә иде. Ул һәр елны кишәрлекне басуның сулыннан ала.
Уң якта ашыклыкта шуар итәкле каләмгөл алга киткән. Бер-берсеннән шактый ерак булсалар да, җан фәрманга узышканнары әллә каян күренеп тора. Элекке елларны Фидая үзе дә мондый рәтләр арасында шактый казганды. Тик бер кайчанда теге икәүне узып китә алмады һәм ашкынмады да. Аларның үз узышы, үз ярышы. Уртадагы хатыннар бер тирәдәрәк баралар. Хәер, берсе нык алга киткән. Теге көндәшләр белән тигезләнә язган бит. Озын буйлы, зәңгәр халатлы, шундый ук зәңгәр яулыклы ул хатынны Фидая танымады. Колхозчыларга 4 гектар, хезмәткәрләргә берәрне бүлеп бирдек, диде Гаяров. Өлкән класс укучыларына яртышар гектар тиде. Җир күп бит, кеше аз. Һаман шул бер сүз инде. Анысын аңлатып тормаса да була. Бөтен авылларда да шигендерне шулай бүлеп бирәләр. Халыга урсына билгеле, үзара зарланыша, әмма аяк терәп баш тартучы сирәк. Чөнки шигендер эшкәрткән өчен айрым күбрәк хак түләнә. Акча белән булмаса, кышын шикәр белән бәхилләтәләр. Дөрес, бәясен базардагыдан шактый кыйбаткарак шутлап бирәләр бирүен. Сатканда арзанракка китә. Ләкин барыбер дә сыер савучыларның хезмәт хакыннан күбрәккә чыга. Шуңа күрә эссе кояш астында бөтен гаиләләре, бала-чагалары белән бергәләп, социалистик ярышка чыгып, узыша эшлиләр дә инде. Теге зәңгәр халатлы кем соң әле ул, дип сорады Фидая. Танып бетермим. Танымавыгыз гаҗәп түгел. Минем хатын ул. Кай арада аны эшкә җигеп өлгердегез әле? Ул өйдә ятканда бүтәннәрне ничек эшкә чыгарасың? Хәзер минем сүзем нык, үз хатыныма да 1 гектар бүлеп бирелгән дип кенә авызларын каплыйм. Өегез әзер түгел бит әле. Лесхоздан килеп йөрим әллә? Найлап аларда торып торырга булдык әлегә. Давыт әйтеп бетермәде. Әмма Фидая калганын сүзсез аңлады. Зәңгәр халатлы хатын һич шиксез ире янында булыр өчен үзе шулай теләп күчеп килгән иде. Әнә бит ул. Ерактан ук нидер сизенгәндәй турайып басты да, тәпкесенә таянып бу тарафка карап тора. Ара ерак булганга йөзе ачык кына күренми. Әмма бөтен торышыннан, башын чиеп тотуыннан үзенә бер горурлык, ныклык сизелә. Басу иркенлегендә зәңгәр күк фонында калкып торган ташсын кебек иде ул. Аның кыяфәтендә үзенә бер кисәтү дә бар иде кебек. Давыт та бая авыл урамындагыча түгел, үзгәреп киткән кебек булды. Фидаядан 2-3 адым ераграк басып торды һәм машинага да беренче булып киреп утырды. Безнең Җәгъфәр Латыйпович шигендерне бер кат тулысын эшкәртеп чыктык дип, обкомга рапорт бирде инде бүген, диде Фидая машина кузгалгач. Анысы аның эше. Мин аңа андый рапорт бирмәдем, диде Давыт. Сыңаруыгыз бар. Сыңарсак ятып еламабыз, поезд түгел. Әнә азык шигендере бөтенләй тишелмәде әле. Анысын эшкәртергә карчык-кырчыкны үгетләдем. Олы башымны кече итеп өйләренә барып, һәрберсе белән аерым сөйләшеп чыктым. Хәлне аңладылар, ризалыкларын бирделәр. Шигендер тишелмәде. Яңадан чәчтек инде, нишлисең? Тишелерме, юкмы дип җан атып йөрим хәзер. Бираздан сөрелгән басу янына барып туктадылар. Менә шушында. Машинадан төшүгә Давыт эре-эре атлап буразналар арасына кирип китте. Менә ул иелде дә, озын бармаклары белән сак кына туфракны сыдырып, буразнаны ачты. Кара ярма кебек туфрак бөртекләре арасында саргылт кисәкчек күренде. Кытыршы таш кыйпылчыгына охшаган бу кисәкчек орлык иде. Давыт турайып басты. Маңгайына бүселеп төшкән каңгырт чәчен сыңар кул аркасы белән артка сыпырып, орлыкны күзләренә якын китерде. Каты, кытыршы сырлы бөртектән кызгылт сусыл тамырчыкларның башы төртеп чыккан иде. Бер юлы өчәү. Узган атнада сеңдереп явып киткән яңгырның шифасы тигән. Димәк, ий борынча йөреп карчыкларны үгетләү дә бушка китмәячәк.
Давыт тамырчыкны имгәтүдән курыккандай сулышын тыйды. Аның учында яшәешнең бөек мөгъҗизасы, ачылмаган сире ята иде. Таш кыйпылчыгына охшаш бөртек эчендә күзгә күренмәс, әмма тыелгысыз, туктаусыз хәрәкәт бара. Җепсел сузыла, калыная, туфракка омтыла. Тиз арада ул тармакланып, ныгып, җиргә берегер. Эре яшел яфракларын өскә чыгарып, кояшка таба сузар. Һәм җәй ахырына куш учка сыймаслык чөгендер булып үсеп җитәр. Моннан да зур мөгъҗизаның булуы мөмкинме? Нурханова да җирдән бөртек табып алган, аның тамырчыгын күреп сөенгән иде. Менә ул егетнең карашын сизеп, кирпекләрен күтәрде. Аның күзләреннән бөркелгән җылы нур Давытны тынсыз итте. Моңарчы ул бу хатынны каты күңелле кырыс дип уйлый. Ә ул менә нинди икән бит. Салкын якларда, тундрада язларын бик иртә шытып чыга торган умырзая кебек гөл бар. Бик каты кырауларга да бирешми ул. Чөнки чәчкәләренең таш яфраклары эчендә, үзәгендә кояштан алып калган җылыны саклый белә. Бу минутта Фидая менә шул гөлне искә төшерде. Карашын бик тиз читкә алды ул. Әмма җылысы күңелгә сеңеп калды. Бу минутта ул бөтенләй башкача, яңача булып күренде. Ачык коңгырт күлмәге ыспай сынын назлагандай сыланып тора. Йөзен яртылаш каплаган алтын су бидрәләре кояшта ялтырый. Үзе дә табигатьнең камил һәм гүзәл баласы, алай гына да түгел, күпне кичергән хис кешесе, күп уйланган акыл иясе булып тоелды ул. Давыт иелеп, учындагы орлыкны кире буразнага салды да, өстенә туфрак юрганын ябып куйды. Назлап сыйпады. Бала башыннан сыйпаган кебек. Әмма үз баласын түгел, очраклы бер ятимне иркәләп узгандай хис итте ул үзен. Чөнки чыннан да ятим иде бу җир. Иясе, хуҗасы юк иде аның. Авыл халкы бу кырлар, басуларны үзенеке итеп туймый. Бу минем җирем, моннан кубарылсам, тамырларым өзелер дә корырмын дип борчылмый. Бу җирдә ул үзе бер ятим. Давыт та биредә вакытлы чагына туктап калган узгынчы кебек. Узган елны бу кырлар өчен Ташниса җаваплы булган булса, быел Давыт картайганчы үзәкнең рәисе булып калмас бит инде. Рәис булса да, барыбер хуҗа түгел ул монда. Искәндәровның ачуын китерсәң, дигәнчә алып ташлар. Күңелең тамырларын бу туфракка беркетергә ярамый. Соңыннан авырга туры киләчәк. Авылга кире кайтканда, алар шушы хакта сөйләшеп алдылар. Сүзләр өзек-өзек кенә иде. Әйтелмичә калганы күңел җепләре аша дәшми генә аңлашылды. Мәдинә Маликова. Фидая. 26-нчы бүлек.
Хуҗалык җитәкчеләрен туктаусыз өйрәтеп, нәрсәне ничек эшләргә кирәген күрсәтеп торырга кирәк дип исәпләнә. Шушы максаттан авыл җирендә әледән-әле семинарлар уздырыла. Терлекләрне җәйләүгә чыгару уңае белән Җиңүче колхозында шундый бер семинар үткәрү планлаштырылгач, районның бөтен көче диярлек андагы җәйләүнең корылмаларын үрнәк булырлык итеп төзүгә юнәлтелде. Мирхуҗин атналар буе шуннан кайтмый ятты. Маллар өчен киң аранны киртәләп куйдылар. Автоэчергечләрне көйләп җибәрделәр. Терлекчеләр өчен 2 вагончык илтеп куйдылар. Аларның ишеге алдындагы мәйданчыкка бетон җәйделәр. Бидоннарны юып, зарарсызландырып киптерү өчен махсус озын өстәлләр ясадылар. Ниһаять, бер иртәне барлык хуҗалыкларның җитәкчеләрен, ферма мөдирләрен, зоотехникларын шунда җыйдылар. Җәйләүнең урыны әкияттәгедәй матур иде. Уазиклар, Жигулилар тезелеп баскан такыр басу юлының бер ягында яшь нарат урманы, икенче ягында ала-кыла сыерлар белән тулы аран һәм аның тирәсендәге корылмалар артында яр астыннан инеш агып ята. Шәрәп урынына эчәрлек саф, җиләс һаваны күкрәк тутырып сулап, бер гамьсез йөрүләр килгән халык өчен үзенә бер ял иде. Бар эш шул. Башкалар белән бер төркем ясап басып торасың һәм беренченең акыллы сүзләрен тыңлыйсың. Анысы инде биредә мал асрауның рәтен тәртибен белмәгән кеше юктыр. Тик чырайыңда диккать галәмәте сакларга кирәк. Искәндәров сыерларны җәйләүдә ничек карарга, кайчан ничек саварга кирәклеген сөйләгәннән соң, өсте кыек белән капланган озын өстәл янына якынрак килеп, бидоннарның чисталыгын тикшереп карарга чакырды. Аннары кәҗә тәкәсенә ияреп йөргән сарыкларга хас күндәмлек белән беренчегә ияреп, корылмалар тирәсенә әйләнеп чыктылар. Хәер, һәммәсе дә җитәкченең авызына гына карап тора дип әйтеп булмый иде. Урман ышыгынарак автолавкалар китереп куйганнар. Халыкның бер өлеше, бигрәк чуар-чабыр киенгән хатын-кыз, шул тарафка тартыла башлады. Семинар бит ул тәҗрибә уртаклашып, акыл туплау урыны гына түгел, үзенә күрә бер бәйрәм дә. Бу кытлык заманда яхшы товар сатылмаса, нинди бәйрәм инде ул? Автолавкаларның кайырып ачып куелган ишекләрендә кием-салым җилпенә, кыяр, помидор, кәнфит өемнәре, шешәләр күренә. Авыл кибетләрендә гомер булмаган бу муллык ымсындыра, үзенә чакыра, тәкатьсез итә иде. Ул тирәдә чиратлар ук хасил була башлады. Сыер карау кайгысы димында. Сен ник кыяр алмыйсың дип сорады Мирхуҗин Давуттан. Чират турыйммыни? Чиратсыз гына алып бирәмме? Кайткач хатының белән кара каршы утырып, миңа рәхмәт укый-укый ашарсыз рәхәтләнеп. Давут көлеп җибәрде. Үзем куәтле чакта хатынга сине мактап утырмам инде. Сыерларның имчәкләрен карасыйм буларның, диде Тауис. Грузиннарның шәрәп тутырган турсыгы диярсең, ә? Башка колхозлардагы кебек уңмаган хатыннарның итәге төсле сәлпрәеп салынып төшмәгән. Семинар уңае белән дә имчәкләре бүртмәсә, ят булыр тагы бу сыерларга. Районга тиешле бөтен комбикорманы Ясәвиевка биреп җибәргәннәр бит. Озакка сузылыр микән инде бу? Шул сүзләр белән Мирхуҗин ялтырау каптырмалы ак җиңүчен кайтарып, беләген күтәрде. Зур калын сәгатенең алтын уклары кояшта ялтырап, Давутның күзен чагылдыргандай итте. Шәп сәгать иде бу, затлы, кыйбатлы, үз кадерен белүче, әйбер таный торган кешеләр генә тага торган. Бу кешене мондый юк товар таный торган дип белми иде әле Давут. Мирхуҗин аның карашын сизеп алды, канәгать елмайды. Син дә мал таный беләсең, ә? Диде. Тану нәрсә ул? Кайберәүләр әнә таба белә. Эзләп йөрисе дә юк, китереп кулга тоттыралар малай. Ул аяк очларына басып, Давутның колагына кайнар сулышын өрде. Кызлар бүләге. Кит аннан. Бездә дә шундый бүләк бирә торган кызлар бармыни? Табыла алар күзен ачып йөргәннәргә.
ярның асылын үзенә карата белгәннәргә. Һәм ул гадәттәгечә күзен кысып, калын кашын сикертеп, төркемнең аргы ягына ишарә ясады. Давыт эштән дерт итеп куйды. Нурхановага ымлады Тауис. Фидая шак кына читтәрәк җиңүченең парторгы, бетерчектәй түгәрәк Рәсимә Фәләхова белән янәшә басып тора иде. Бүген ул кыска җиңле зәңгәр күлмәк кигән, билен ак каеш белән буган, чәчләрен җилдә тузып ямсезләнмәсен өчен генә ак бөрчекле кечкенә зәңгәр кыекча белән бәйләп куйган. Сул беләген нәни сары сәгатеннән өстә, терсәге турындарак ак бинт белән урап куйган. Ник бәйләде икән? Һәм кем өчен булай матур итеп киенгән? Әллә чыннан да Мирхуҗин өченме? Бу уй бәгыргә шырпы булып кадалды. Сыкрандыра да сыкрандыра. Үзенең дә җаны тыныч түгел кебек. Сынын киеренке тотуыннан, ара-тирә кыекчасы астыннан таралып төшкән бөдрәләрен сыйпап куюыннан дулкынлануы сизелеп тора. Шул минуттан башлап Давыт аны күзеннән ычкындыра алмады. Ул арада җәйләү корылмалары, мәктәпчә әйтсәк, күргәзмә әсбаплар каршына бастырып дәрес бирү тәмамланды. Хәзер инде укытучыга җавап бирер вакыт җитте. Моны аяк өсте генә эшләп булмый, җайлырак урынга күчәргә кирәк иде. Халык таралып, машиналарына утыра башлады. Әнә Нурханова да УАЗиге янына барды. Яшь кызларча нәфислек белән җиңел генә бөгелеп машинасына керде. Ак туфлиләре ялтырап алды. Ник аягына акны киде икән? Пычраныр бит дип уйлады Давыт. Машиналар бер-бер артлы әкрен генә кузгалып, Ширәм үскән юлдан урманга таба киттеләр. Давыт мәктәптә укыган чакта ук утыртылган наратлар кул җитмәстәй биек булып, куерып үсеп җиткәннәр. Барысы да кояш нурларына кыенган иркен аланлыкка кереп туктадылар. Тубыктан узып үскән ширәмлеккә сап-сары идән такталарыннан ясалган озын-озын эскәмияләр тезеп куйганнар. Алар каршында шундый ук таза өстәл дә бар. Аның артына беренче үзе, авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Сәләхов һәм кырыйгарак Нурханова утырды. Председательләр ашыкмыйча гына эскәмияләргә урнаштылар. Сүзләр сүлпәнләнде, йөзләр сүрелде. Семинарның иң күңелсез өлеше килеп җитте. Сәләхов кулына кәгазь битләре тоткан, җилбәгә җибәргән күк пинжәге эченнән ак күлмәк белән капланган мул корсагын бүлтәйтеп, турайып басты. Эскәмиядәгеләрнең башлары аска иелде. Берәүләрнең тузган чәче күзгә төшсә, икенчеләрнең пеләше ялтырады. Мөҗаһид кабалана йотлыга кайсы колхозда күпме сөт савылганы турында сөйләргә кереште. Иң авыры менә шушы инде. Һәр сыердан 6 литрдан ким сөт савылган хуҗалыкларның җитәкчеләрен торгызып бастырып, җавап алу башланды. Икелегә укучы балаларны ырышалармы ни? Давытның эчендә бер нәзберек тамыры авырттырып тартышырга тотынды. Аның торып басасы килми иде. Бигрәк тә өстәл артыннан Нурханова карап утырганда. 7 литрга күчсәләр торгызачаклар. Чөнки савымны шуннан арттырып булмады. Сыерларның 30лабын исәпкә кертмичә, алардан сауганны башкаларныкына кушып күрсәтәләр күрсәтүен. Тик алайда начальниклар алдында мактанырлык санга ирешеп булмый. Давыт беренче көннәрдә малларның төгәл исәбен алыгыз дип, бухгалтерия кызларын тинтерәтеп йөрткәнен үзе үк көлеп искә ала хәзер. Әгәр алай итсәң, башың тиргәлүдән чыкмас. Аллага мең шөкер, бу юлга аңа кеше арасында сурайып, башын иеп басып торырга туры килмәде. Искәндәров сүзне озынга сузмыйча йомгаклап куюны мәгъкүл күрде. Аяк өсте күтәрелеп, сөт буенча ярты еллык планны үтәү авырга киләчәк быел, диде ул таза күкрәгеннән чыккан тавышын нык гөрелдәтеп. Үлән җитәрлек, ашатыгыз малларны. Җәй башы коры килсә, сөт мул була, моны һәркем белә ләбаса.
Чиста парларга үлән чәчәргә кирәк. Силос салынсын, яфрак азык җыелсын. Ә Даутның күзе һаман Нурхановада иде. Мирхуҗинга теге затлы сәгатьне чыннан да ул бүләк итте микәнни? Әллә Тауис Юрий шапырынамы? Гаяров! Даут сискәнеп торып басты. Нишләттегез сез анда җиңүченең борчагын? Даут йомранга әверелеп, җир тишегенә кирип китәргә әзер иде. Нурханованың мондый кызганулы карашын күрмәс өчен әллә ниләр бирерсең. Ләкин ни гаебе бар әле Даутның? Үзәкнең бодай кырына самолеттан гербицид сиптергәндә, бер ыштанызанның икенче ягындагы борчак басуына да кыйып киткәннәр. Әллә бригадир басу кырыена флаглар тоткан сигналчыларны вакытында чыгарып бастырмаган. Әллә очучылары ихтибарсыз булган, Алла белсен. Очучы бригадирга, бригадир очучыга өстерә хәзер. Син монда хур булып басып тор менә. Ясәвиевен әйтер идең. Башка берәү булса, күрше хакы Алла хакы диешеп, үзара килешеп йомып куярлар иде. Ә бу әнә райкомга барып элекләгән. Зыян салгансыз икән, түләргә туры килер, диде Искәндәров. Борчакны безнең басуның шул кадәр гектарыннан урып алырлар, диде Даут. Орлыклык басу иде бит ул безнең, дип шәшерәп торып басты Ясәвиев. Сездән инде борчак үскәнен беләбез. Сыдырып силоска салырга гына ярый ул. Даут дәшмәде. Сүз үрчегән сайын башка тукмак катырак төшәчәк иде. Һәм чыннан да Искәндәров әрепләшүгә юл куймады. Кулын гына селтәде. Утыр, килешеп хәл итегез анда. Шуның белән җыелышны йомгаклап, барысында төшкә ашка чакырды. Табынны иштәрәк агачлар ышыгына корганнар. Әле генә яргычтан чыгарылып шымартылган 6 метрлы нарат такталарны сузып салган өстәлләрдә сый-нигъмәт авылча мул иде. Калачның телемнәре калын, пешкән ит калҗалары эре, каймак, бал савытлары зур. Табын тирәсен таза гәүдәле ирләр сырып алды. Даут карашы белән Нурханованы эзләде. Тик ул күренмәде. Кая юкка чыкты соң әле ул? Үзе генә китеп барганмы? Әллә Мирхуҗин белән икәүләшепме? Юк, әнә ул Тауис. Машинасыннан затлы шешә алып килеп ята. Потребсоюзның складларыннан тартмалары белән китерелгән чистай аракысы гына ярамый аңарга. Үзенә айрым төрлесе кирәк. Үзеннән бигрәк югарыдагыларга эчемлекнең шәбен табып китереп бирүең яхшы дип уйлый ул. Түгәрәк өстәлнең түренә беренче янына узды да, аның стаканына шешәсеннән кызгылт эчемлек койды. Үз ягын карый белә. Хуҗага ярый белә, чукынган. Мәдинә Маликова. Фидая. 27-нче бүлек. Нурханова аланда әзерләнгән табынга бармады. Ират стакан белән аракы эчкән җирдә нинди ямдә, ни рәхәт. Анда булмаган өчен беренче дә шелтә белдермәс шәт. Алай-булай сүз әйтсә, фәлән авылның үз эшчәннәрен күреп кайтасы бар иде дияргә булыр.
Урып җыю вакытында кырга комбайнчылар янына агитбригадалар барып концертлар куячаклар. Әзерлекләрен хәзердән үк тикшерә башларга кирәк. Җитди сәбәп түгелмени? Фидая машинасына барып утырды да балкышка кузгалырга кушты. Юл әкияти урыннан уза иде. Уңда яшь наратлык, сулда күкрәп үсеп килгән бодай кыры. Хиремле басу юлы дыңгырдатмый, талгын гына тибрәндерә иде. Күңелне ниндидер татлы да, моңлы да бер хис биләп алды. Әмма бу матур сәяхәт кинәт өзелде. Машина пых-пых итте дә туктады. Балкыш машинадан төшеп капотны ачты. Аның янында каравылчы булып басып торасы килми иде. Эшең беткәчен дәшерсең. Мин монда гына булам, диде Фидая, һәм наратлар арасына кереп китте. Юл читендә куйырып үскән агачларның аскы кырыган ботаклары күлмәкне, чәчне эләктереп тарткалады. Сагыз исенә туенган бер күлек тынга бәрде. Фидая кулларын алга сузып, башын иеп бераз баргач, киң генә аланлыкка килеп чыкты. Аның артында янә наратлык. Тик анысы сүзәк кенә үр күкрәгендәгесе, соңрак утыртылган, куйырып өлгермәгән иде әле. Мондагы яшь наратлар ботакларын җирдән үк киң җәеп күкрәп утыралар. Очлары Фидаяның баш өстеннән чак кына күтәрелеп, тырпаеп тора. Рәт эчендә алар бер-берсенә астан тоташкан диярлек. Ә менә рәт аралары иркен, анда кояшта үлән куйырып үскән, җил йөри. Фидая янәшәсендәге агачның сусыл, тыгыз, салкынча тармакларын назлап сыйпады. Ылыслар арасыннан тереклекнең серле түйене булып, авыр, каты, күгелҗем күркәләр тырпаеп чыккан иде. Үр күкрәгенең көлсу туфрагыннан нинди көч, кодрәт күтәрә икән, яшәешнең мондый гүзәл дә, гайрәтле дә мисалын, үрнәген. Бу тереклек ияләре аерым тәрбия дә, ашлау да таләп итми. Фәкать комачаулама, йолкыбатма, өске берүсен өзмә генә. Алар үзләре айдан айга, елдан елга ныгыр. Җәнлекләрнең йорты булган чын урманга, җирнең гүзәл бизәгенә, кешеләр өчен зур байлыкка әверелер. Шундый илаһи бер гайрәт бар аларда. Фидая җирдән туфрактан күтәрелеп, кәүсәләр, ылыслар буйлап туктаусыз агып торган шушы могҗизалы көчнең авазын ишетергә теләгәндәй, сулышын әкренәйтеп тынып калды. Һәм бераздан ул аны ишетә дә башлады шикелле. Әйтерсең, чыннан да җир куенында ниндидер өн ярала. Һәм ул наратлар аша саркып чыга иде. Әйе, чыннан да карап торышка хәрәкәтсез утырган наратлар чак ишетелерлек кенә шаулый түгелме? Фидая читкә, рәт арасындагы чиремлеккә чыгып басты. Тавыш ишетелмәс булды. Куркытудан сагайгандай, әкрен атлап тагын рәт арасына керде. Тавыш янә серле аваз булып колакка килеп иреште. Яшь наратларның теле ачылган чак. Алар үз җырын өйрәнәләр иде. Ничек утып алалар икән алар бу җырның көен? Тирбәлешен, аһәңен, кабатланмас моңын. Алар бәлки талгын искән җылы җил аша ерактагы калын урманнарның тавышын ишетеп, шуны кабатлыйлардыр. Бәлки ул моң яшәешнең мәңге тынмас авазы булып, орлыкларда сакланадыр да. Җирдән калыккан кәүсәләр аша ботагылысларга килеп ирешәдер. Табигатьнең үзлексез яңарып, яшәреп торуын бәян итә. Тормышның мәңгелеген искәртә иде бу җыр. Син дә шушы тереклек дөньясының бер кыйпылчыгы, җирнең бизәге дип җырлый иде ул Фидаяга. Тыңлый һәм ишетә белгән һәр адәм баласына. Гомернең кадерен, яшәү бәхетенең тәмен белде иде кебек ул. Фидая үз алдына елмаеп, яшь наратларның моңлы да, дәртле дә җырын тыңлап, шактый басып торды.
Аннары бөтен тәнендә рәхәт бер талчыгу тойып, кире уйсу аланлыкка чыкты. Аяк астына келәм җәеп куйганнармыни. Ял ит диеп ымсындырып, чакырып тора. Нигә ял итмәскә? Монда беркем күрмилә баса. Әнә тыгызланып бәпкә үлән үскән такыррак җире дә бар. Фидая башта утырды, аннары аскы яктан күлмәк итәген кайтарып, сузылып ук ятты. Ул авыл кызы, җирне, үләннәрне тоеп, алар белән бер бөтенлеген аңлап үскән кеше. Мең яфрак, гөлбадран, агәрем сабаклары аны яшереп, биегәеп киткәндәй булдылар. Сирәк ак болыт мендәрләре белән бизәлгән зәңгәр күктән тургай җыры белән назлы кояш нуры гына килеп ирешә иде. Гүзәл иде дөнья. Камил иде. Тик Фидаяның бәхете түгәрәк булсын өчен нидер җитми иде. Бу китеклек наратлардан саркыган тантаналы җырга нечкә сагышлы бер аһәң өсти иде. Бу сагыш сызланулы да, шул ук вакытта татлы да, чөнки аның белән берләшеп, күңел кылларын якты өмет чиртә иде. Син яшь әле, күкрәп күтәрелгән шушы наратлар кебек чагың. Күңелең гөлләре чәчәк атып кына килә. Бәхетең алда көтә дип шыңлый кебек иде ул. Кинәт бу оркестрга ят бер тавыш килеп кушылгандай булды. Дөп-дөп, дөп-дөп. Адымнар. Кемдер килә. Бәлки күрмәс, читләтеп узып китәр. Ләкин юк. Дөпелдәү көчәя, адымнар якыная. Күренми калып булмас ахрысы. Фидая торып утырды, итәген рәтләп, аягына басарга дип кулына таянды. Алар икесе дә бу очрашуга әзер түгел иде. Шунлыктан күңел төбендәге тойгыларның күз карашларында чагылуын сизми калдылар. Бу тойгы башта гаҗәпләнү, аннары әйтеп бетермәслек шатлык, куаныч булды. Давыт сөенеченнән балкып караган хәлдә аңа кулын сузды. Фидая аңа сул кулын бирмәкче иде, әмма Давыт аның беләгендәге бәйләвешкә карап, авырттырудан куркып, җиргә таянган уң беләгеннән тотып алды. Һәм кискен итеп күтәреп үзенә тартты. Чын ирләрчә буйсындыручан бу хәрәкәттә каршы тора алмаслык гайрәт бар иде. Фидая аның кочагына барып кергәнен сизми дә калды. Сизсә дә карышырга өлгермәде. Чөнки каршы тору өчен ихтыярны туплау кирәк иде. Аның ихтыяр көче югалган иде. Аяклары җирдән аерылды. Жан-жанга беректе. Ул иреннәренең егетнең көчле, каты, тәләпчән, эссе иреннәре арасында калганын тойды. Үзенең иреннәре дә берни белән исәпләшмичә, кайнарланып, тәкатьсезләнеп җавап бирде. Һәм гүяки дөньяның иң татлы шәрабын эчте дә эчте, эчте дә эчте, һич кенә дә туя алмады. Күпмедер вакыттан соң гына аяк очларының ниһаять җиргә терәлгәнен тоеп, аңына килде, айнып киткәндәй булды. Ике учын егетнең нык күкрәгенә куеп, бар көченә аны читкә этәрде. Аннары аркасы белән борылды да, агачлар ешлыгына машинасы калган тарафка китте. Давыт аның артыннан атлады. Балкыш бензонасосны карап маташа иде анда. Минем Мөҗип аңа ярдәм итә калды, диде. Сүзенә җавап булмагач, берничә адымнан соң, беләгеңне ник бәйләдең, дип сорап куйды. Укол ясаткан идем. Медсестра тузан фәлән кермәсен дип урап куйды. Нәрсәдән ул укол? Булай гына, витамин. Витамин хәзер булай да җитәрлек. Әнис ашарга була әнә, узгалак, какы. Нәрсәгә тәнгә җәрәхәт ясарга? Давытның Мирхуҗин кулындагы сәгать хакында сорыйсы килә иде.
Әмма бу минутта Тауисның исемен телгә аласы килмәде. Алар ешлыкка барып керделәр. Фидая кырыган ботаклардан сакланып, кулларын алга сузды. Ах, шушылай учлар белән ышыкланып кына, йөрәккә капкан ялкыннан сакланып булса икән. Алда ачыклык күренде. Син бар, алдан чык, диде Фидая, бурылып карамый гына. Аларның урманнан парлап чыкканын шоферлар күрсә, яхшы булмас иде. Давыт аңа сузылган иде. Фидая дерт итеп артка тайпылды. Тыелырга, үзеңне кулда тотарга кирәк иде. Машина кабынмагач, Мөҗиб аны тартып алып кайтырга тәкъдим итте. Ләкин Фидая риза булмады. Давыт аны аңлады. Район үзәгенә ике машинаның бер-берсенә тагылып кайтуын күрсәләр, сүзгә сәбәп булуы ихтимал иде. Суташ сезгә юл уңайы түгел бит, диде Фидая. Безне Рәсимә тарттырып илтеп куяр әле. Сез барыгыз, үз юлыгызда булыгыз. Тик Рәсимәне эзләп йөрисе булмады. Юл чатыннан Мирхуҗинның күксел Жигулие килеп чыкты. Ул инде тукталмыйча, мәсьәләне хәл кылмыйча китеп барачак түгел иде. Мәдинә Маликова. Фидая. 28-нче бүлек. Җәй башы кыры килде. Яңгырны бик теләгәннәр иде. Ләкин ул һәр вакыттагыча җайсыз чакта килеп куярга тотынды. Сабан туе буласы иртәне чәй янында Давытның тәрәзәгә текәлеп утырганын күреп, Фазилә: "Бөтен дөньяны каплап алган әле бу. Утырып, пыскаклап яварга көйләнгән, тиз генә туктамас", дип куйды. Давытның эш пошуы көчәйде. Чөнки Фазилә әйткән сүз гадәттә рас килә иде. Елына бер була торган, көтеп алган бәйрәмнең быел бөтенләй булмый калуы ихтимал. Давытның бу авылда беренче сабан туе. Матур узсын дип нык тырыштылар. Авыл янындагы болында яңа эскәмияләр ясатып, бер өлешен кояштан ышыкладылар, кылгалар, баганалар утырттылар, бүләкләр җыйдылар, әтәчен, тәкәсен әзерләп куйдылар. Һәммәсе юкка гына иде микәнни. Иртәнге нәрәттән соң Мехдварны, фермаларына әйләнеп чыккач, Давыт машинасын Гыйзетдиннәр турында туктатты. Аязларныкыннан тәбәнәгрәк, кечерәк булса да, бик матур итеп җиткерде йортны Гыйзетдин. Капкасы зәңгәргә буялган, уртасына сарыдан кояш ясалган, тәрәзә яңаклары, кыек аслары челтәрлә буялган. Давыт кече капканы ачты да, тавышын күтәрә төшеп: "Керергә ярыймы?" диде. Бөдрә чәчен киң кызыл тасма белән бәйләгән Зарема булдыр такталарын юып маташа иде. Турайып, зур серле күзләрен тутырып карады. "Ярый", диде. "Исәнмесез?" "Саулармысыз? Әниең өйдә түгелме әллә?" Зарема артына әйләнеп, моңлы күкрәк тавышы белән: "Әни", диде. "Сине председатель чакыра." Өй алды ишегеннән башта майка гына кигән Гыйзетдин, аннары чәчен баш артына учлап тоткан Каләмгөл килеп чыктылар. "Ни эшләр майтарып ятасыз?" дип сорады Давыт сәлам алышкач. "Кер тизрәк, чыланып торма", диде Гыйзетдин.
Аның кәйфе болытлы көннән айырмалы буларак күтәренке көр иде. Без монда машинаны юып куйдык, мәйданга барырга дип киенеп ясанып маташа идек менә. Кызым, эшеңне бетергәнсең икән, бар, син дә әзерлән. Мәйданда ни кылырсыз икән? Ява бит. Хәзер туктый ул, диде Каләмгөл. Каян беләсең? Кәрт ачтым. Давытның аптыраганы йөзенә чыкты булса кирәк. Хуҗалар икәүләшеп көлеп җибәрделәр. Хәзер сәгать 11, халыкны икеләргә җыйсак, кичкә хәтле туйганчы бәйрәм итеп була әле, диде Гыйзетдин. Давыт борылып, кояш баешына сыры болыт белән капланган уфыкка карап куйды. Анда бер генә дә ачыклык күренми иде. Ләкин Гыйзетдиннәрнең дә буш сүз сөйләгәннәре юк бит. Бу юлы да белми әйтмәгәннәр икән. Өйлә үтүгә болытлар таралып ук бетмәсә дә, яңгыр чыннан да туктады. Ул арада кинәт урамны баян тавышы аңа кушылып җыр яңгыратты. Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе. Зареманың күкрәк түреннән чыккан йомшак, ягымлы тавышы иде бу. Әнисе уйный, кызы җырлый. Гыйзетдиннең ялтыратып юган зәңгәр нивасы бик әкрен генә урам буйлап килә. Аның ачык тәрәзәсеннән яңгырый иде бу җыр. Шуннан агыла иде. Менә ул өзелде. Каләмгөлнең шат тавышы ишетелде. Туганнар, дуслар, авылдашлар, Сабан туе мәйданына рәхим итегез. Нәкъ 1 сәгатьтән бәйрәмне башлап җибәрәбез. Бүләкләребез күп, тәкәссимез, чабыш атлары әзер. Күктән тамчы тама дип куркып тормагыз. Шикәр түгелсез, иремәссез. Көтәбез. Сезне күңелле ярышлар, затлы бүләкләр көтә. Аннары тагын җыр. Сабан туе, хезмәт туе. Халыкны кузгата да, төшенке күңелләрне күтәрә дә белә иде шул бу гаилә. Табигать таулар белән бер сүздә иде шикелле. Бираздан чыннан да көнбатыш якта офыкта күкнең зәңгәрлеге ачыла башлады. Ул зурайганнан зурайды, болыт пәрдәсенең читендә нур уйнады. Халык дәррәү авыл янындагы Инку болынга агылды. Телефоннан хәбәр итеп өлгергәннәр булса кирәк, газ машинасының ачык кузовына тезелеп басып та, 2-3 Жигули белән дә һәр елдагыча Сидоровкадан килеп төштеләр. Мәйданда инде һәммәсе әзер. Уртадагы багана тирәсендә Меринос тәкә әйләнә. Авыш кылгачындагы җәтмәдә әтәч бәргәләнә. Бер яктагы скамияләр өстенә тартып куелган брезент ышыгында беләкләренә кызыл тасма бәйләгән комиссия әгъзалары әвәрә килә. Анда бүләккә дип әзерләнгән тартмаларны, тиргәкләрне, сөлге яулыкларны барлыйлар иде. Шунда ук микрофон да чыгарып куелган. Аның янына басып бәйрәмне ачып җибәргәндә Давыт нык дулкынланды. Биредә эшләгән ярты елдан артык вакыт эчендә ул мондагы кешеләрне чын күңелдән якын итеп, күпләрен хәтта яратып та өлгергән иде. Ни генә дисәң дә, нинди генә кимчелекләрен күрсәң дә, бу дөньяда иң кирәкле, иң мөһим эшне башкаручылар алар. Икмәк булмаса, яшәеш юк, ә икмәкне менә шушындыйлар булдыра. Яхшы сүзгә лаек булган берәүне дә мактаусыз һәм бүләксез калдырмаска тырышты ул. Бу хакта Әхсән, Гаделша кебек авылның абруйлы кешеләре белән дә, Нурханова белән дә алдан киңәшелгән иде. Бәйрәмне ачып җибәргәч кенә Фидая да килеп төште әнә. Бүген берничә авылда Сабан туе үтә. 3нче секретарь һәммәсе өчен җавап бирә. Монда килер алдыннан кайлардадыр булган, шуңа монда сыңаргандыр күрәсең. Әнә машинасын читтәрәк калдырып, янәшә килеп басты. Семинарда кигән зәңгәр күлмәктән, билен шул ук тар ак каеш белән буган, башына яулыгын гына бәйләмәгән. Давытның тавышы калтыранып китте бугай, йөрәге сулкылдап куйды. Каушап калганын сизмәсеннәр тагын. Ул тавышын көрәйтебрәк җибәрде. Аннан соң Нурханова микрофон алдына басып, район җитәкчеләре исеменнән котлады. Менә бүләкләүләр башланды. Монда инде хуҗалыгың фәкыйрь дип тормыйсың, бүләкләрнең саллысын әзерлисең. Гыйзетдингә телевизор тапшырылды, Гаделшага велосипед, Мөнирәгә бик матур тартмада чех чынаяклары.
Һәр кайсына канат үстемени, яшәреп, шибәрләнеп киттеләр. Председатель булып эшләүнең иң рәхәт минутлары менә шушы икән. Давыт матур сүзләр әйтеп, куллар кысып тора, Гаделша абзый бүләкне китереп тоттыра, баян тотып баскан каләмгөл туш уйнап җибәрә. Аннары китте тамаша. Баядан бирле көтүләре белән җәтмәдәге әтәч тирәсендә бетерелгән малайлар тезелешеп, кулларын ике якка җәеп, авыш кулгага менеп киттеләр. Аннан төшүгә уртадагы баганага үрмәләргә чаптылар. Бер якта капчык сугышы, икенче якта чүлмәк ватыш, аркан тартыш. Шыклы чирәмдә чыланып та, кайсы берсе пычранып та беткән. Тик аңа игътибар итәләр димени. Уртадагы паласта бәләкәй малайлар бер-берсенең биленнән сөлге белән ләктереп алып, әүмәкләшергә керештеләр. Көрәшне башлап җибәрделәр. Эскәмияләрдә утырган халык ярышучыларны дәртләндереп тә, үчекләп тә кычкыра, көлешә. Бер якта палас өстенә Фаяз кырын яткан, алдында Ризык, тирәсендә туганнары. Икенче якта брезент җәеп Сидоровка халкы шулай ук кәеф сафа кора. Бала-чагалары кайсы көрәшеп, кайсы узышып алган бүләкләре белән мактанышып сикергәли. Комиссия рәисе Гаделша карт аларга ыек баш, кул яулык, тастымалларның, майкаларның шәбрәген бирергә тырыша. Моны берәү дә гаделсезлек дими, кунакчыллык дип кабул итәләр. Сидоровканың берничә үсмер малайы зират буенда калган җайдаклар төркемендә дә бар. Анда чабыш алдыннан атларның аягын яздырып йөриләр. Давыт бигрәк тә шуларга кызыгып карый. Малай чакта сабан туйларында күп чапты. Атының муенына сөлгеләрне шактый күп бәйләде. Хәзер дә йөрәк җилкенә. Ярыйсы гына атлар да бар. Сикереп менәр идең дә, яшел болынлык буйлап чабып китәр идең. Әмма җитәкче кешегә килешмәс шул. Аның урыны биегрәк, киңрәк эскәмиядә, брезент астында. Башкаларны дәртләндереп, үсендереп, маһирлыкларына сокланып утырырга тиеш ул. Уң ягында хатыны Фазилә, аның кулына матрос костюмы кигән нәни Фәрит ябышкан, сулында Нурханова. Сирень төсендәге костюм киеп, шома кара чәчләрен баш артына иеп куйган Фазилә кылдай тартылып туры утыра, чырае җитди. Алар турыннан узып китүчеләрнең дә сәлам бирешкәндә йөзләрендәге елмаю сүрелеп киткәндәй була. Ә Нурхановага борылгач, кояш чыккандай балкыйлар. Кәефләрең ничек, Фидая? Әйбәт кенә Мөнирә. Бәйрәмдә кәеф начар буламыни? Гаделша абзыйның кулындагы шәлгә кызыктым. Алып булмас микән дип барам. Чыннан да Гаделша ялтыравык җеп белән чигелгән аллы-гөлле шәл булгап тора. Хатын-кызларны киянтә чиләк күтәреп узышырга чакыра. Мөнирә үтеп киткәч, каләмгөл дә иңеннән баянын салып, янындагы Заремага сузды. Мәле кызым, безгә дә авыз ачып карап торырга гына димәгән? Һәм ул да киң итәкле чуар күлмәген тарткалап, чәчкәле чиләкләр, бизәкле киянтәләргә таба китте. Нурханованың шоферы чыркылдашкан көлешкән кызлар арасындагы Зиләйләгә якынрак барып, сүз кушарга җай эзләп йөри иде. Эскәмияләр артыннан барганда, бер урында зур гына паласына әйләнеп узарга туры килде аңа. Анда Ризык Нигъмәт каршында ике ир утырган. Бүлтәйгән корсаклы, юан муенлы абзый аеруча күзгә ташлана иде. Шул тирәдә үк балкыш таныш кешене күреп алды. Зиләйләнең әтисе иде бу. Чигән егетләре кебек кыек якалы ачык кызыл күлмәк кигән. Кулындагы 3-4 яшьлек малайга болындагы җайдакларны күрсәтә. Әнә каралы улым, тегендә малайлар ничек чаба, Мин дә чабар идем шулай. Чапкын атларның биле чыдамый шул инде хәзер безгә. Бөтен өмет синдә, улым. Әз генә үстә, син дә шулай узышырсың. Син анда карама, хатыннарыңа кара, диде паластагы юан абзый. Бу Фаяз иде. Иң кызыгын күрми каласың. Син күрсен дип тырышалар анда. Гыйзетдин дә балкыш та борылып мәйдан уртасына, иңнәренә киянтә чиләк асып, дымлы чирәмлек буйлап җан фәрман йөгереп килгән ялан аяклы хатыннар төркеменә карадылар. Чатыр чабалар, чәчкәле чиләкләре булгана, сулары болыт арасыннан балкып чыккан кояш нурларында җимелдәп еракка сибелә. Балкыш иң башларын сикертеп куйды. Аның ни кызыгы бар? Сабан туеның
һәр кайсында була торган бер ярыш лабаса бу. Ләкин Гыйззетдиннең йөзенә курку бәреп чыкты. Алдагылар арасында ак кофта, кара юбка кигәне, аркасында тулымнары җилпенгәне Мөнирә, кара бидрәләрен бер яктан гына ялтыравык каптырма белән эләктереп куйганы чуар күлмәклесе Каләмгөл иде. Икесе ике яккарак авышканнар, әмма тизлеккә бер чама киләләр. Гаделша булгап торган шәл кем кулына эләгер? Һәм шәлдә генәме хикмәт? Менә Мөнирә алгарак чыкты кебек. Каләмгөл калыша башлады шикелле. Әллә артыграк ярсыган, чиләкләре нык чайкала, сулары күп түгелә. Комиссия анысын да күзәтеп тора. Чиләктә суың яртылаш кына калган булса, алдан килсәң дә җиңүче булып саналмыйсың. Кинәт халык ах итте. Каләмгөл киянтәсен ике кулы белән чөеп баш очына күтәрде һәм адымнарын бик ипле, әмма җитез бер көйгә салып алга ыргылды. Тезләрен чүгә төшеп пыр тузып килгән юан хатыннар фонында ул каргалар арасындагы күгәрчен кебек иде. Үзенең аерылып торганын сизә, бу аңа гайрәт, көч өсте иде. Көчле, диде Фаяз соклануыннан майлы иреннәрен ялап. Көндәшен уздырамысың? Яны бүлсә үлә, үзенекен итә. Шулай бит, Гыйзди? Ләкин Гыйззетдиннең йөзенә соклану түгел, борчылу, хәтта курку бәреп чыккан иде. Гаделша шәлне Каләмгөлнең баш очындагы киянтәсенә аркылы салды. Мөнирәгә зур гына яулык тоттырды. Мондый шәл тагын бар әле. Анысын йөгерештә җиңгәнгә бирәбез, диде. Озак тормады, анысына да чират җитте. 30-дан узган хатыннар, йөгерешкә чыгыгыз, дип, Гаделша тагын да зуррак, матуррак шәлне алып булгады. Күпчелекнең карашы ак кофталы Мөнирә белән чуар күлмәкле Каләмгөлгә төбәлде. Гаделша хатыннарны бер рәткә тезеп куйды да, иелә төшеп кулын селтәде. Башланды. Мәйдан эченнән ярты түгәрәкне узганда, Каләмгөл алга чыккан иде инде. Ул башын артка ташлап, терсәкләрен нык хәрәкәтләндереп, чын оста узышчылар кебек бер көйгә үрчемле итеп йөгерә. Ялан үкчәләре киң итәген җилпеп-җилпеп җибәрә. Бу юлы да Мөнирә аннан калышты. Түгәрәкне икенче тапкыр әйләнергә киткәндә, төркем шактый таралган, сузылган, икенче булып йөгерүче Мөнирә дә ким дигәндә 10 адымлап артта калган иде инде. Менә Каләмгөл килеп тә җитте. Йөгергән көйгә бүләкне эләктереп китәргә дип кырыйга сикереп тә куйганда итте. Әмма Гаделша шәлне аның бите турыннан җәһәт кенә җилпеп алды да, артына таба булгады. Бирмәде. 3 тапкыр әйләнергә кирәк, дип кычкырды. Тагын берне, йөгер. Шабайда, нәрсә туктап калдың, дип кычкырыштылар бүтәннәр дә. Әмма Каләмгөл сүртенгәндәй булды. Сулышына копкандай адымнары тигезсезләнде. Ул арада үз йөзенә тигез генә йөгереп килгән Мөнирә, аннары тагын икәү-өчәү аны узып та киттеләр. Каләмгөл алар артыннан иярде. Ләкин аның адымнарында, итәгенең җилпенүендә элекке ашкыну сизелми, терсәкләре дә салыныбрак төшкән, башы да артка артык нык кайрылган төсле иде. Гыйззетдин аны тартып алырга теләгәндәй омтылыш ясап алды. Шәл өчен генә дип булай чаба алмас иде, шулай бит Гыйзди, диде Фаяз. Аннары Гыйззетдиннең чырайыннан төс качканны күреп, ничава бирешә торганнардан түгел, дип юатырга тиеш тапты. Биергә бик оста әле. Әмма Каләмгөл биреште. Хатыннар арасына кереп буталды. Мөнирә генә түгел, башкалар да аны узып китә башладылар. Туктарга, түгәрәктән чыгарга кирәк иде аңа. Ләкин түгәрәктән чыгучылар Каләмгөл түгел шулалар. Ул 6-мы, 7-мы булып килде. Гаделшаның кулыннан кичкенә ак яулыкны исе китмәгәндәй генә алды да читкә атлады. Ләкин эскәмияләр янына барып җитә алмады, кинәт урталай сынып төште. Бер тын бөгелеп торды да, чак атлап барып утырды. Аны шундук хатын-кызлар уратып алдылар. Ай Алла, ни булды? Гыйззетдин эскәмия аша атлап эчкә узган иде. Нәни Өлфәт
аның шалбар балагына ябышып елап җибәрде. Хәзер киләм, улым. Бу хайран тамашаны дулкынланып күзәтеп торган Балкыш сабыйны күтәреп алды. Барыгыз бар, борчылмагыз, диде Гыйзетдингә. Гыйзетдин мәйдан аша турыдан гына кызыл күлмәге белән бөтен халыкның диккатен үзенә тартып, каршы якка чапты. Ул килеп җиткәндә, Мөнирә үзенең кечкенә чемоданын актарып азаплана иде. Үз эшенең остасы шул ул. Халык күп җыелган җирдә төрле хәл булуы ихтимал икәнлекне белә. Иң кирәкле даруларны үзе белән алып килгән. Күнегелгән хәрәкәт белән уколы нәсен чыгарды. Ампуладан дару суыртып, Каләмгөлнең беләгенә тотынды. Ләкин Каләмгөл башын күтәрде дә кулын тартып алды. Кирәкми, үтте инде. Баланың игътибарын зират ягыннан чабып килгән атларга юнәлтергә тырышып, Балкыш сизмичәрәк калган икән, кинәт якында гына таныш тавышны ишеткәч, сискәнеп китте. Иптәш кызлары белән Зиләйлә үтеп бара икән. Шул шаркылдап көлә. Ни кызык бар? Миңа да әйт әле, бергә көләрбез, диде Балкыш. Бу тамашадан көлми ничек чыдамак кирәк? Авызың йыртылмасын, диде егет, үзе дә сизмәстән шактый тупас итеп. Авызым үземнеке. Күпме теләсәм, шулай йырам. Сиңа да бүләк бирделәрмени, диде ул Балкыш кулындагы әлфәткә амлап. Чабышкан өченме? Әллә капчык белән сугышкангамы? Кызлар, карагыз моңа нинди бүләк биргәннәр. Ха-ха-ха. Балкыш аңа сәерсенеп карап торды. Зиләйләнең моңарчы бик матур да, җанга бик якында тоелган йөзенә явыз үчләнү, усал тантана бәреп чыккан да, бөтенләй чит ят иткән, ямсезләгән иде. Кызларга ярып китеп барганда артыннан гел кәмит булды быел безнең сабан туйлары дигәне ишетелеп калды. Аларны Фаяз да ишеткән, кызның кыланмышларын ул да яратмаган икән. Баласыннан торып басты да, «Эттән туган нәрсә» дип мыгырданып калды. «О, таң урынында булсам, күрсәтер идем мин сиңа. Кыйбатлы кыз итеп, гыйзди азындырып бетерде шуны». Бер малай йөгереп килеп, Балкышның күлмәк итәгеннән тартты. «Сине Фидая апа чакыра». Балкыш малайны күтәргән килеш мәйдан аша китте. «Каләмгөлне Кармаш больницасына илтәле син», диде аңа Нурханова. «Анда бераз көтеп торырсың. Алып калмасалар, бергә кире кайтырсыз». Каләмгөл бу юлы да карышмакчы иде, әмма аны әйләндереп алган хатын-кызлар ай-ваена карамыйча УАЗикның арткы утыргычына кертеп утырттылар. Улын күтәреп торган Гыйзетдин Заремага, «Син дә әниең белән бар, кызым», диде. Алар хастаханәгә барып җитмәделәр. Кармаш урамына таба борылганда, Каләмгөл кайнар учын Балкышның иң башына салды. «Туктале», диде. Егет газ педаленнән аягын күтәрә төшеп, артка борылып карады. «Ник?» «Борыл, кире кайтыйк». «Фидая Госмановна хастаханәгә диде бит». Аның сүзе анда калды. Ә монда минем сүз. Алып кайтасың килмәсә, без монда төшеп калабыз. Җәяү кайтырбыз. Балкыш рулен сулга кайырды. Мәдинә Маликова. Фидая.
29 бүлек. Быелгы сабан туе ярышларда алган бүләкләр, төрле мәзәк хәлләр белән бер рәттән кемнәрнеңдер күңелендә ике көндәшнең узышуы, берсенең чабышта янган ат кебек хәлсезләнеп егылуы белән дә истә калачак иде. Фидая өчен исә ул сабан туйларының иң яман суы булды. Ак кофталы Мөнирә белән чуар күлмәкле Каләмгөлнең йөрәген талаган көнләшү уты аның да бәгыренә килеп капкан иде. Алар Фазилә белән кара-каршы басып танышкан минутта, бер-берсенең күзләренә текәлеп караган бер мизгелдә чакма ташыннан ут чәчрәдемени. Бәгыр түрендәге кайнар күмер астыннан кинәт ялкын теле сузылып чыккандай булды. Фидая килгәндә, Давыт микрофон каршына басып сүзен башлаган иде. Аннан соң Фидая да сөйләгәч, алар икесе бергә борылып эскәмиягә таба киттеләр. Анда бер кешелек кенә урын калган иде. Янәшәдән Фидая өчен тагын бераз ара бушаттылар. Менә шунда Фазилә аңа каршы торып басты һәм Давыт аларны таныштырды. Аларның моңарчыда бер-берсен күргәннәре бар, ләкин кара-каршы килеп сүз кушарга туры килгәне юк иде. Менә җай чыкты. Һәм нык хылыклы, акыллы хатын буларак, Фазилә куе кирпекләре арасыннан коңгырт күзләренең бер карашы белән кисәтеп куйгандай итте. Минем өлешемә кермә, уңмассың. Буйга озын булганга, аның сирень чәчәге төсендәге костюм кигән нык, ипле сыны Фидая янында шактый калкып тора. Йөзенә башны чиебрәк карарга туры килә иде. Иштәге нәни ялкын теле корыган кайын тузына капкандай зурая, ишәя баргандай булды. Фидая аның эссесен йөзенә чыгармаска, башкалар белән йомшак елмаеп, гадәттәгечә ачык, тыныч сөйләшергә тырышты. Үзенең диккатен көрәшчеләргә, узышчыларга, ат чабышкыларына юнәлтте. Давыт янәшәсендә булу читен иде аңа, ләкин китеп тә булмый. Биредәге иң зур ике җитәкче иде бит алар. Ярышлар бер-бер артлы төгәлләнә барды. Бер ара бөтен халык урыныннан кузгалып, шаулашып, атлар чабышын карады. Менә инде тәкәне дә баганадан шишеп алдылар. Һәм җиңүчедән кунакка килгән исламның таза җилкәсенә салдылар. Шунда берничә кеше Гаделша янына килеп дәгъвалаша башлады. Ул нинди бетмәгән ислам, сабан туйлары җитте исә авылдан авылга барып тәкә чүпләп йөри. Үзебезнекләргә бирергә кирәк. Әнә Сидоровканың Николаена бирергә иде ичмасам. Ул да үзебезнеке бит. Ник аны икенче генә иттең? Мин итмәдем, үзләре итте, диде Гаделша кайнарланып. Ничек көрәшсәләр шулай? Мин гадел кеше. Синең ул гаделлегеңнән гарык инде. Ләкин бәхәс зурга китмәде, мыр-мыр килделәр дә таралыштылар. Чөнки Давыт микрофон алдына басып, барысына да рәхмәтләр әйтеп, йомгаклау сүзен сөйли башлаган иде инде. Аның сүзе бетүгә комиссия әгъзалары бушап калган тартмаларны, әйбер караны җыеп, газ машинасының әрҗәсенә ыргытырга тотынды. Халык болынга сибелеп авылга таба китте. Фидая, әйдә безгә чәй ишәргә. Юк, безгә. Иң улысы мин әле монда, безгә керә ул. Рәхмәт, диде Фидая, ашыгам. Кызым әбисе белән калды, мине көтеп утыралар. Кайтып, аларны сыйлыйсы бар. Ул арада бер төркем хатыннар аны бетереп алдылар да, үгетләп тә тормыйча үзләре белән алып киттеләр. Буларының күңеле алгысак, чөнки тормышлары түм түгәрәк үк түгел. Кайсының ире үлгән, кайсыныкы ташлап киткән, кайсылары сазаган карт кыз исәбендә. Көлешәләр, чытлыкланалар, каядыр ашкыналар. Ирле хатыннар андый түгел. Алар бәйрәмдә дә ипле, сабыр, горур. Әнә алданрак Гаяровлар гаиләсе бара. Давытның сул беләгенә хатыны ябышкан. Уң кулышына матрос киемле малае. Аларга һич кем кирәкми. Дөньялары түгәрәк. Бар иде Фидаяның да нәкъ шушылай итеп, кояш нурына куенган яшел болын буйлап, сабан туеннан кайтып килгән чаклары.
Мәхсүмнең бер ягында ул, икенче ягында Иркә. Хатыннар җырлап җибәрделәр. Сагынганда ак болытка кара. Мондый бәйрәмнәрдә дә нигә җырларның моңлысын, сагыну турындагысын җырлыйбыз икән без? Каршыга түгәрәк ак сакаллы, кыска буйлы, йомры гәүдәле авыл мулласы Фәтхрахман карт килә. Мәйданда берәр әйберсен төшереп калдырган инде әллә. Авызы ерык, күңеле хуш. Мулла бабай каршына хатыннарның тезелешеп, урам әйләнгән егетләр кебек кычкырып җырлап баруы шәригатькә дә, әдәп кысаларына да, гадәт йолаларга да сыя торган күренеш түгелен. Кыз балаларга кечкенәдән өлкәннәр каршында авыз күтәреп җырлау түгел, кычкырып сөйләшү, дөньяны яңгыратып көлү дә килешми дип сеңдерәләр. Шуны уйлап, Фидая эштән генә кыенсынып куйды. Ләкин болай ярамый дип әйтсәң, аларның кәефе нык кырылачак, бәйрәме бозылачак. Замана мулласының да күңеле киң, җаннарны аңлый торган. Җырның берсен тәмамлап, икенчесен башларга тын җыеп торганда, читтәнрәк яшь бер тавыш кычкырып җырлап җибәрде. Җилләр исә, җилгә бөгелә гөлләр, безгә түгел дошманга да килә ул кара көннәр. Тагын берәүнең күңел сызлавыгы тишелгән. Зиләйлә иде бу. Балкыш хуҗасын күздән ычкындырмый, вазиге белән күзгә ташланмый гына, әкрен генә арттан килә иде. Фидая хатыннар белән дуслашты да машинага кереп утырды. Каләм гөлне алып ук калдылармы әллә дип сорады ул. Бик тиз әйләнеп килдең. Кермәде дә ул анда. Кире алып кайтып, өйләренә кертеп калдырдым. Бер баргач, врачка күренергә иде инде, диде Фидая үз алдына. Авыл ышыннан бурылырга кушты. Хатын кызның акылы керделе дә чыктылы, диде Балкыш. Һәм шундук ялгыш сүз ычкындырганын аңлап, кызарынып, җәлт кенә хуҗасына карап алды. Фидая аның соңгы сүзләрен ишетмәгәндәй үткәреп җибәрде дә, олы юлдан төшеп, инеш буендагы әрәмәлеккә борылырга кушты. Анда үсеп килгән яшь каенлык артында, юлдан күренми торган җирдә, җиләкле үлән белән капланган иркен генә аланлык бар. Ул арыга таба түбәнәеп, таллы шомыртлы әрәмәлеккә барып тоташа. Андагы серле ешлыкта, куаклар ышыгында кизләү мөлдерәп тора. Элекке елларны Сабан туе мәйданыннан укытучылар җыелышып, туры шушында килә торганнар иде. Мәхсүм берәр атна алдан ук һәммәсенә әйтеп, әзерлекне күрә башлый. Уртакка сарык алып бер көн алдан суйдыралар. Монда учак ягып шашлык кыздыралар. Ширемлеккә җәйгән ашъяулыкка һәркем үз сыен китереп куя. Ашыйлар, эчәләр генә түгел, үзләренә аерым Сабан туйда оештыралар. Көрәшәләр, аркан тартышалар, катык ишеннән тәңкә эзлиләр, җырлыйлар, бииләр. Мәхсүм булмагач, быел оеша алмаганнардыр күрәсең. Аны-моны әйтүче булмады. Алай да истәлекле урынны күреп, таныш кизләүнең салкын суын эчеп, йөрәкнең януын басасы килә иде. Ләкин ул ялгышкан булып чыкты. Булын буш түгел, элекке шәүк гөрләп тора иде. Ширемгә ашъяулыклар җәелгән, читтәрәк, сөзәгрәк урынга учак ягылган. Табын тирәсендә мәш килгән хатыннар машина килеп туктаган тавышка дәррәү борылып карадылар. Елмаешып каршыга атладылар. Менә Фидая да килеп җитте. Фидая Госмановна, нәкъ вакытында килдең. Тик берәү Фазилә генә урынында баскан килеш җитди булып калды. Давыт бөгелеп ирләр белән бергә учак янында кайнаша иде. Калҗалар тезелгән шампурны күтәреп, хәзер әзер була дип куйды да кире елде. Каенлык ягыннан әти дип кычкырган бала тавышы яңгырады. Учакка таба матрос костюмлы малай йөгерә иде. Ул кулларын алга сузган, башлыгының зәңгәр тасмалары җилдә җилпенә, ак тузганак башлары күкрәгенә бәрелә. Кинодагы кебек дип уйлады Фидая. Юк, сезнең белән утыра алмыйм.
Ашыгам, диде Фидая үзен кыстаган хатыннарга. Өйдә кызым көтә. Тамагым кипте. Шишмәгә дип кенә килгән идем. Ул таллар арасына кереп гизләүгә иелде. Боздай салкын суны куш учлап кызган битенә сипте. Мәдинә Маликова. Фидая. 30-нчы бүлек. Ах, әгәр дә ул ират затыннан булса, яшәүе дә, эшләүе бу хәтле четерекле булмас иде мөгаен. Кармашта хастаханә төзүне берәр ир җитәкче максат итеп куйса, эше күп мәртәбәләр тизрәк, уңышлырак барыр иде. Чөнки ул шул ук Мирхуҗин белән бөтенләй башкача сөйләшер, кушканын үтәтер иде. Ләкин Фидаяны күрүгә Тауисның авызы йырыла, күзләре ярык кына булып кала, һәм кыска керфекләре арасыннан майлы, ябышкак караш саркып, күңелне тынчыктыргандай итә. Һәм ике арада ниндидер җитди булмаган уйнак мөнәсәбәт урнаша. Фидая үзен кырыс тотарга һәм каты сөйләшергә тырыша. Ләкин күз кунарлык хатын-кыз күрүгә нәфесе кутырмаса, Тауис булмас иде шул ул. Алайда тамчы таш яра дигәндәй, нәрсәгәдер ирешелүен. Хастаханә бу елда тапшырылырга тиешле объектлар исемлегенә кертелде. Төзү материалларын шул исемлеккә карап бирәләр. Ләкин ул барысына да җитәрлек булмый. Булганының да шактый читкә шудырыла. Шуны белгәнгә күрә ул кирпеч, цемент, бетон плитәләр, турба, җылыткыч батареяларны, такта, кадак һәм тагын һәр мең төрле кирәк-яракны кирәгеннән дә арттырыбрак язып, фондлар таләп итте. Ансыз булмый, чөнки бөтен нәрсәне, кирпечен дә, кадагын да Мәскәү үз исәбендә тота. Казан аннан сорап ала, районнар Казаннан. Тәртип шундый булганга күрә, Мәскәүдән рөхсәт алмыйча, фонд бирелмичә торып, бер рәтле бинада торгыза алмыйсың. Шуннан соң мәсьәлә эшче көчләргә барып терәлде. Райондагыларга гына ышанып ятып булмый. Аларны төрле якка тарткалыйлар. Фидая Казанга барып, андагы танышлары аша Төзүче инженерлар институтының каникул вакытында оеша торган төзү отрядын Суташка чакырды. Аларга тиз һәм сыйфатлы эшләсәгез, бушлай ашатуны оештырачакбыз дип вәгъдә бирде. Азык-төлекне колхозлардан кайырып алырга кирәк иде. Председательләргә хатлар язарга туры килде. Җиңүченең хуҗасы Ясәвиев райком коридорында бер очрагач, сез анда ит, сөт, он сорагансыз. Барысында каян алып биреп бетерербез икән, диде. Колхоз сыртын кимерергә атлыгып торучының исәбе-хисабы юк. Әртис килсә дә давай, художник килсә дә. Законный эшме соң бу? Фидая аның май баскан, әмма шулай да иңгән иңбашын сыйпады. Продукциясын кая куясыз дип якага ябышсалар, кем җавап бирер, диде. Аның елмаюын күрмәгәндәй җитди калган абзый. Бер тиргәгәннән үлмәбез, Хасият абый. Алай-былай кинәт чирләп китеп, кармашка илтеп салсалар, ни булыр? Син шуны уйла, диде Фидая авыр көрсенеп. Хасият ачылып китмәде. Чөнки хасталап китсә, Суташка яисә Казанның үзенә үк китә. Кысмыр да адәм үзе, саран дияргә дә була. Әмма Фидая бай хуҗалык саналган җиңүчедән
үзенә кирәкне кайырып алуның җаен белә иде. Партком секретаре Рәсимә Фәләхова белән генә сөйләшергә кирәк. Ул председательнең урынбасары. Хуҗа берәр кая китсә, аның урынында кала. Ясәвиев сәламәтлеккә туймый. Кайчак ойлар буе эшкә чыга алмый. Әмма бу сизелми дә шикелле. Чөнки Рәсимә К700 тракторы кебек бөтен эшне сыдырып алып бара. Дөньяның җаен белә һәм Фидаяның да хәленә керә. Җәй башында һәр кайда эш кызу булды. Нурхановага сабан туйларын оештыру мәшәкате өелде. Студентлар имтиханнар тапшырдылар. Ниһаять, авылда бәйрәмнәр, институтта сессия тәмамланды. Студентларның килер чагы җитте. Мирхуҗин белән сөйләшенгән, төзү отрядын ул каршы алып, Кармашка үзе илтеп урнаштырырга тиеш иде. Фидая үзе исә иртәнге якта җиңүчегә барып, Рәсимә белән сөйләшеп кайтырга булды. Аннан тиз генә китеп булмады. Чәй иштеләр, бер-берсенә эшләрен бушаттылар. Кайтуына Фидаяны яман хәбәр көтеп тора иде. Ул чакырып китергән төзүчеләрне Спартак колхозына илтеп урнаштырганнар. Анда заманча итеп азык кухнясы төзи башлаганнар иде. Шуны ашыктырырга карар кылганнар. Райком ишеге төбендә очрашкан Мөҗәһит Сәләхов шулай диде. Фидая күкрәгеннән ургылган ах дигән авазны көчкә йотты. Ир-ат арасында эшләү дәверендә ул хисләрен эчендә бикләп тотарга да, телен тыярга да бераз өйрәнгән иде инде. Кырт борылды да, йөгереп бүлмәсенә менеп китте. Нинди кабахәт кеше бу Мирхуҗин дип пышылдады үз алдына. Әйтү юк, нитү юк, һаман үзенекен итә. Телефонны алганда аның куллары калтырана иде. Син урыныңда бул әле, мин хәзер киләм дип кычкырды ул трубкага. Ул кире әйләнеп чыкканчы балкыш машинасын ишек алдына алып кирип юарга керешкән иде. Ташла, киттек, диде аңа Фидая. Төзү монтаж идарәсенең 2 катлы иске бинасына барып кергәндә, Фидая Тауисның битен күзен тырнарга әзер шул хәтле кызган иде. Мирхуҗин өстәле артында телефоннан сөйләшеп утыра иде. Фидая атылып кирде дә, аның кулыннан трубканы тартып алды. Кайда студентлар? Нинди студентлар? Мирхуҗинның карашында гаҗәпләнү чагылды. Сыры күзләре ярый суык түгәрәк икән. Мин чакырып китергән төзү отрядын кая җибәрдең син? Аларны әйтәсеңме ни? Спартакка илттем мин аларны. Кем кушты? Мирхуҗин турайыбрак утырды да пинжәгенең ачык изүен тарткалап куйды. Нәрсә? Спартак гаип җирме әллә? Үземә мунча салырга куймадым, диде ул тыныч кына. Күзләре янә кысыла төште. Алардан янә таныш ябышкак сумала саркый башлагандай булды. Аның ваемсызлыгы, астыртын көлемсерәве Фидаяның канын утыры кыздырды. Ул тыела алмый кычкыра башлады. Алай карап утырма миңа. Мин синең сөяркәң түгел. Мирхуҗин елмаеп башын чайкап куйды. Кызганычка каршы, диде. Аннары ияге белән ишеккә ымлады. Әкренрәк, Фидая Госмановна. Ишекне ябарга оныттың бит. Ишетсеннәр, белсеннәр синең кемлегеңне. Җитте сиңа ни теләсәң шуны эшләргә. Хәзер үк ишетәсеңме? Хәзер үк студентларны кире алып кайт та, Кармашка илтеп урнаштыр. Әгәр дә шуны эшләмәсәң. Мирхуҗин күзләрен зур ачып, бик җитди итеп, аның йөзенә туры карады. Нишләтерсең икән, Фидая Госмановна? Фидая хәлсезләнеп өстәл янындагы урындыкка аның каршысына утырды. Чыннан да, нишләтеп буласың әле бу әдәмне? Райкомның 3нче секретаре бер нишләтә алмый аны. Күңелне чарасызлык томаны басып, тынны буганда итте. Әгәр шулай кирәк икән, кайтарырбыз, диде Тауис тыныч кына. Ничек кушсагыз, шулай эшләрбез. Карышып тормабыз. Тик менә Кармашта барысына да эш фронты җитәр микән соң? Материалларны да Спартакка ташыта башладыңмы инде әллә? Юкла,
Кармаштагыга тимибез. Ике отряд бер-берсенең аяк астында буталышып кына ятмаслар манда. Нинди ике отряд? Кармашка кичә үк төзүчеләр җибәрдек инде без. Туташ институт укучыларыннан, һәммәсе менә дигән инженерлар. Әйе шул. Җәйге каникулларда студентлар гына түгел, аларның укытучылары да төзелешләргә ялланып акча эшләп ала. Ләкин андыйларның киләсен Тауис Фидаяга әйтмәгән иде. Әле Билал белән сөйләшә идек, дип дәвам итте Тауис. Сүзне син үздең. Фидая аның күзләренә карап тынсыз калды. Бу минутта ул үзен үзе тота белмәгән, бер дә юкка шәбәләнгән бала хәлендә иде. Тауис урыныннан торып ишекне ябып килде. Урынына утырмады. Фидаяга да якын килмәде. Ихтирам саклап, ара калдырган хәлдә ичке дулкынлану белән. Ә син ачуланганда бигрәк шибәр икәнсең, диде. Башка хатыннар дуласа, бик ямсезләнәләр. Син алай түгел. Биразга тынлык урнашты. Фидая сүз табудан гаҗиз иде. Тауис көрсенеп алды да: Син юкка булай ярсыйсың, Фидая Госмановна, диде әкрен тавыш белән, тирән уйланып. Кешене матур хисләре өчен тиргиләр димени? Ул бит минем теләктән тормый. Йөрәк начальникларга буйсынмый. Аңа бер ни дә буйрып булмый. Фидая аны башын иеп тыңлады. Тауисның хисләре ихлас иде. Пычрак уйлар Фидаяның үз башына гына килгән иде ахрысы. Моның өчен аңа бик уят булды. Мин сине аңлыйм, дип дәвам итте Тауис. Табигать ул акылга буйсынмый. Үзенекен таләп итә. Ә син табигать кушканны тыңламыйсың. Аңа каршы килеп яшисең. Каныңны шул боза. Тагын пычрак киная. Фидая башын калкытты. Әмма Тауис аңа кызарга юл куймады. Төзелеш өчен нервыңны ул хәтле талкырга кирәкми, диде. Без булганчы да төзегәннәр, бездән соң да төзерләр. Ә больница ел азагына стройга керер. Мин аны эшләп чыгачакмын. Синең хакка. Мәдинә Маликова. Фидая. 31-нче бүлек. Баллы болынга бер килүендә Фидая Каләмгөлнең хәлен белеп чыгарга булды. Сабан туе мәйданында булган хәлләрдән соң күңеленең бер пичмагында борчу калган иде. Кәефе ничек икән? Шуны беләсе килде. Нарат сагызы аңкып торган яңа өйгә керүгә Фидая борчылуының юкка түгеллеген аңлап алды. Каләмгөл диванда ятып торган күрәсең,
ишек ачылган тавышка торып утырды. Итәгендәге берничә журнал идәнгә шуып төште. Ул Фидаяны күреп аягына басты, журналларын җыеп өстәлгә алып куйды. Эре чәчәкле киң халат кесәсеннән тарак алып, 2-3 селтәнүдә тузгыган бидрәләрен рәткә китерде, шул ук тарагы белән сул колак турына каптырып куйды һәм сәхнәгә чыгып басарлык булып спайланып китте. Ләкин элеккечә дәртле түгел иде ул бүген. Хәрәкәтләре дә аңа хас булмаганча сак, салмак иде. Йөзе дә суырылып киткән кебек, күз төпләре каралган. Исәнләшеп хәл-әхвәл сорашканда да элеккечә шаркылдап көлеп, шаярып җавап бирмәде, тыенкы гына елмаеп, зарланырлык түгел, диде. Йокым туймаган иде бүген. Өйдәгеләрнең кайсын эшкә, кайсын уенга дигәндәй узаттым да, бераз ятып тормакчы идем. Гыйззетдин эштә, Зарема чөгендер басуында, 2 малай да балалар бакчасында. Ял итәр өчен бик уңайлы вакыт икән үзе. Әмма Каләмгөл көндез йокы симертә торган хатыннар затыннан түгел бит. Бүтән чагы булса, эре чәчәкле бу ястык өстендә бәйләп тә яткырып булмас иде аны. Врачка бардыңмы соң син, дип турыдан сорады Фидая. Нишләп йөрим мин анда вакыт уздырып? Әйдә, хәзер үзем алып барам да чиратсыз кертәм. Машина капка төбендә генә тора. Ташла әле. Бүлнис юлын синсез дә таптарга була. Якын итеп килгәнсең икән. Хөрмәтләп кабул итим башта. Кара каршы утырып чәй ичсәк, дәваның зурысы шул булыр. Ул шулай сөйләнә-сөйләнә өстәлдәге самавырны электрга тоташтырды, табын хәстәрләргә кереште. Бу бит хайран калырлык вакыйга, дип, чыннан да гаҗәпләнгәндәй башын чайкады үзе. Нинди вакыйга? Синең безгә килеп, минем белән кара каршы утырып чәй ичүең шаккатарлык хәл бит бу. Шулай түгелмени? Ул ястыкны күрше бүлмәгә кертеп куйды да, утыр иркенләп, диде. Авыз ит бар булганын. Алым жәл түгел сиңа, гөлем жәл түгел сиңа, алым түгел, гөлем түгел, җаным жәл түгел сиңа. Ир-егетләр булсак, рюмкаларны мөлдерәмә тутырыр идек тә, җырлап күтәртер идек. Чәкешеп торып, эчеп җибәрер идек. Әллә бераз кабабызмы? Гыйззетдиннең запасы бар анда. Анысын бик теләсәң, мин киткәч алып кабарсың инде, диде Фидая. Безнең нәсел чәй ярата. Әби дә авылда дан тоткан чәй хур иде. Куйрак яса, сөтне 2 кашык сал. Әллә кайнар чәйдән, әллә дулкынланудан Каләмгөлнең йөзе алланып чыкты. Күзләре элеккечә ачкынлангандай булды. Элеккерәк елларны син Каләмгөлнең өенә кереп, чәй ичеп, серләшеп утырачаксың әле дисәләр, үзең дә ышанмас идең, шулай бит, диде ул. Начар уйлыйдың шул син минем хакта. Гыйззетдингә сөйдергеч ичергән дигән сүзләргә дә ышанган булгансыңдыр әле. Фидаяның бит очлары кызышты. Каләмгөл хаклы иде. Әйе, гаепле иде ул аны. Бозык хатын ул, гөл кебек гаиләне җимерде. Зиләйләне әтисеннән мәхрүм итте, дип, Мәхсүм белән дә күпме тапкырлар кызып бәхәсләште. Әлбәттә, инде андый әхлаксыз кеше белән һич кайчан бер табыннан ризык җимас кебек иде. Хәзер менә күңелдә тамчы да кинә калмаган. Син генә түгел. Авыл хатыннарының күбесе шулай уйлый иде, диде Каләмгөл. Һәм кунагының кыенсынып калганын сизмәмешкә салышып, карашын читкә алды. Читтән караганда, мин явыз булып күренгәнмендер шул. Минем янга клубка йөргән өчен кызларын тотып тукмаучылар булды. Кайберләреннән спектакль куярга сандыгыгыздагы борынгыдан калган калфак ясөлгеләрне биреп торыгыз әле дип сорасаң,
шуны да жәллиләр. Шул хәтле үчле, эшле кешеләр бар. Исең китәр. Андыйларга карап тормыйлар бит. Клубың гөрләп тора дип, аның сүзенә каршы төште Фидая. Яшьләрне тарта торган магнитың бар шул синең. Аларны мин түгел. Җыр бию, яшьлек дәрте тартып китерә. Эшшәеңне, курыкма, сөйдергеч салмадым дип көлеп җибәрде Каләмгөл. Кирәге дә калмаган. Сиңа аны бүтән җирдә эчергәннәр инде. Гыйшык хәлләре үз башыңа төшкән. Шуңа күңелең йомшаган. Фидая тетрәнеп китте. Нинди гыйшык? Бу ни дигән сүз? Ниткән урынсыз шаяру? Бу юлы Каләмгөл карашын читкә алмады. Аның йөзендәге үзгәрешләрне текәлеп, көлемсерәп күзәтте. Фидая да елмаерга, сүзне шаяруга борырга тырышты. Кем әйтте сиңа мине гашыйк дип? Каләмгөл урыныннан торды да, киштәдәге китаплар арасыннан кәрт алды. Менә шушылар әйтте. Алар белә. Нишләп әле синең кәртләрең минем гайбәтне сата? Ник син миңа кәрт ачасың? Үземә кәрт ачканда мин сиңа да ача идем. Без бит бу авылда җирнең капма каршы ике полюсы кебек идек. Мин мондагы хатыннарның иң бозыгы булып саналдым. Ә син иң инсафлысы идең. Кемнең бәхете нинди буласын беләсе килә иде. Алар дөрес әйтә. Әгәр теге елларны килгән булсаң, мин синең күрәчәгеңне алдан ук әйтеп куйган булыр идем. Фидая Каләмгөлнең озын, сыгылмалы бармаклары арасында җан ияләредәй биешкән кәртләргә шомланып карады. Телисеңме? Хәзер дә ачып карыйбыз, диде Каләмгөл. Алай бик дәртсенгәч, кыланып кара инде, диде Фидая. Каләмгөл чынаякларны читкәрәк шудырды. Аның кулыннан ак ашъяулыкка бер-бер артлы шома, зәңгәр су катыргы кисәкләре сибелеп, үзенә бер тәртип белән ята башладылар. Син черви дамысы. Хәзер карыйбыз. Ниләр булган, нәрсәләр булачак, ни белән төгәлләнәчәк дип, иң өстәгесен ничектер үзенә бер серле хәрәкәт белән бераз бөгебрәк тотты да, бизәкле ягы белән әйләндерде Каләмгөл. Аннары калган кәртләрне берәм-берәм әйләндереп салып, үзенә бер көй белән сөйләнергә кереште. Йөрәк астыңда нәрсә? Йөрәк өстеңдә ни? Синең яныңа ике король төшә. Карга короле һәм Буби короле. Буби короле өйләнгән кеше дигән сүз. Ул синең йөрәк өстеңдә. Күптән түгел аның белән күрешү булган. Аның сиңа мәхәббәте, синең аңа интересың. Ә менә арагызга карга короле килеп төште. Нәрсә булачак? Буби короленең сиңа юлы уравыч булачак. Алда зур сөйләшү, күз яшьләре. Бусы кирәкми иде. Нәрсә кирәкми? Бик зур удар булачак сиңа. Сәбәпчесе карга короле. Нәрсә белән тәмамлана? Иң ахырда сиңа озын юл төште менә. Фидая чын барлык табигыйлегеннән каядыр башка бер мөхиткә, зиһен җитми, әмма күңелне чамасыз кузгата торган хисләргә бай бер әкият дөньясына күчеп киткәндәй булды. Күз алдыннан әле Давыт, әле Тавис чагылып уздылар. Күрәзәченең әйткәннәре алар турында һәм чыннан да дөрес булып тоелды. Әйе, теге көнне наратлыктагы аланда очраштылар бит. Сүзсез булса да аңлашу түгел идеме ул? Ә Тависның арага керүе хак түгелме әллә? Барысы да хак, дөрес иде. Шул ук вакытта шомлы да иде.
Каләмгөл кәртләрне җыеп бер читкә куйды да, урыныннан торып, кече бүлмә ишеге янына барып басты. Минем баштан узган хәлләр сиңа да килгән икән, диде. Хәзер инде син дә бәлки аңлый башлагансыңдыр. Элек аңламый идең. Үзе янмаган кеше янганның хәлен каян белсен? Син кабынмаган идең шул. Фидая аның сүзләренә каршы әйтергә омтылып, калкынып куйды. Әйтеп бетерим инде, дип туктатты аны Каләмгөл. Ирең сиңа үлеп гашыйк иде. Син юк. Ләкин моның гаебе дә юк. Синең җаның уянмаган иде әле. Фәкать шул гына. Фидая янә хайран калды. Бу хатын нәкъ Мәхсүм сүзләрен сөйли түгелме соң? Каян белгән? Хәзер үкенәсеңдер. Кадерен белмәдем ди торгансыңдыр. Үкенмә. Газаплама үзеңне. Ул барыбер бәхетле иде. Арагызга кир кундырмадыгыз. Аның җылысында син күкрәп үскән гөлдәй яшәдең. Хәзер менә гыйшык утларында дөрләп янар чагың килеп җиткән. Әллә каян күренеп тора. Мин кичкән тамук утларына син керәсең хәзер. Көндезләрен аны уйлап, зиһенең чуалып йөрерсең. Төннәрең аның белән саташып, бөтен тәнең утта янып узар. Бу ялкын намусны да, оятны да оныттыра. Кулакны саңгыраулата. Кеше сүзен ишетми торган буласың. Әгәр ул да сине сөйсә, хисләреннән тәкатьсез булып каршыңа килеп тезләнсә, нишләрсең икән? Аның хатынын, баласын уйлап торырсыңмы? Башың бәлки уйлар да. Ләкин андый минутларда кеше акылны тыңламый шул ул. Тән аңа омтыла, куллар үзләреннән үзләре аңа сузыла. Йөрәк аның йөрәгенә кушылып тибәргә ашкына. Сөяргә, сөелергә, шушы минутта аныкы булырга ашкынасың. Аннары үлсәң дә үкенмәссең кебек тоела. Фидая буларны кирфек кагарга да онытып тыңлады. Каләмгөлнең ут йөртеп сәхнәләрдә бетерелгәнен күп тапкырлар күргәне бар. Әмма аның йогынтысына шушы кадәр бирелгәне, бу хәтле хисләнгәне юк иде. Әллә соң берәр пьесадан роль отып алган да шуны уйныймы? Репетиция ясавым әллә? Фидаяны әвәрә итеп, үзенең партнерына әйләндереп кызык күрсәтүеме? Элек тәкәббер кыланганы өчен шушы рәвешле үч алуым әллә? Гашык булган бар кеше үлеп тормыйла инде, дип, бу тамашаны шаяруга бормакчы булды ул. Алай димә. Йөрәгеңне суырып алып бирердәй минутлар була. Андый чакларда уйларың да башка якка борыла. Гел генә үз-үзеңне битәрләп, үзең белән үзең сугышып яшәп булмый. Аның бит тагын шунысы да бар. Әгәр ир кеше бүтәнгә гашык булган икән, аның үзен мәҗбүр итеп кенә җаны сөймәгән хатын белән яшәп ятуы яхшымы? Әхлакка сыямы шул? Андый гаиләдә үскән бала нинди була? Бер-берсен сөймәгән ата-ана янында үсү файдагамы аңа? Киләчәктә аның үз тормышы, үз пары, үз мәхәббәте булачак. Аның хакына дип, ике кешене генә түгел, өчәүне бәхетсез итү дөресме? Гаделлекме шул, Каләмгөл? Бу рәвешле фикер йөртсәң, мәхәббәт хакына дип, кеше үтергән бәндәне дә аклап була. Үз-үзеңне тыя белергә кирәк. Әллә син мине тыелмаган дип уйлыйсыңмы? Минем бер дә кеше өлешенә керәсем килмәде.
Гыйзетдин каршыма килгән чакларда күзләремне чытырдатып йомып, кулларымны күкрәгемә кыса идем. Аңа тартылган тәнемне артка авыштыра идем. Ахыр чиктә бу авылдан китәргә ниятләгән идем инде. Аралар ерагайса, хисләр суыныр дигән өмет бар иде. Тик бит миннән алда башка берәү авылдан китеп барды шул. Башка берәү дигәне Мөнирә иде. Гыйзетдинне миңа калдырып чыгып китте. Шулай түгелмени? Шуннан соң без нишләргә тиеш идек соң? Андый чакта ирләр хатыннарын барып алып кайталар. Яратсалар шулайдыр. Мин әйтмәсәм дә беләсеңдер. Мөнирә Гыйзетдинне хәзер дә ярата. Сөюләре хак булса, бер киткәч кире әйләнеп кайтмаган булыр иде. Белә иде бит ул монда аның үзенә дә читен, Гыйзетдингә дә авыр буласын. Ул минем бөтен тормышымны агулады. Әле дә агу салып тора. Әгәр ул булмаса, яшәүләре бөтенләй бүтәнчә булыр иде, диде Каләмгөл үзгәләнеп. Берәрсенә кияүгә дә чыкмый ичмасам, үзен үзе аз гына ихтирам итсә, айрылган иренә үч итеп булса да, яңа тормыш кырып җибәрер иде. Бу юк, күз киеге булып калды. Җитмәсә кызы каныга, үскән саен ныграк ажгыра. Мине генә түгел, атасын бәреп үтерер иде. Син менә миңа алда ниләр көткәнен әйттең. Үзеңә ниләр киләсен белгәнсеңдер бит. Кәртләрең әйткәндер, дип сорады Фидая. Каләмгөл башын иде. Кәртләр күрсәткәнне дөрес итеп уку өчен күз карашың җете булу гына җитми. Күңелеңнең тыныч булуы да кирәк. Тик менә сөйгәнең турында уйлаганда, күңел кузгалмый кала алмый шул. Шуңа күрә алдагысын белеп булмады. Шуңа күрә ниләр күрәсемне чамалый алмадым. Туктале, Каләмгөл. Ярсым әле син булай дип, аның янына барып иңеннән сыйпады Фидая. Буласы булган, буявы сеңгән бит инде. Балаларыгызны үстерәсе бар. Гел үткәннәрне генә уйлап торсаң, акылдан язарсың. Каләмгөл чыннан да авыр хисләреннән арынгандай, чәчен сирпеп, башын селкеп куйды. Әйдә, тагын берәр чынаяк чәй эчик әле, диде. Хәзер кайнарлыйм. Бу минутта ул ачык чырайлы хуҗабикәгә әйләнгән иде инде. Менә хәзер Фидаяга Гыйзетдиннең аны ни өчен башын югалтып яратканы аңлашылды. Минут саен үзгәреп торучан, серле, шул ук вакытта бик сизгер, нечкә күңелле, тирән хисле кеше икән ул. Әнә нинди давыллар шаулый икән аның эчендә. Акыл белән аңлап, сүз белән әйтеп бетереп булмый торган тарту көче бар иде анда. Һәм моңа каршы торып булмый иде. Фидая нык дулкынланган иде. Шунлыктан хастаханәгә бару турында бүтән сүз кузгатмады. Каләмгөлнең хәлсезлеге тән сызлануыннан түгел, җан газабыннандыр күрәсең дип уйлады.